Hayırlı gün, muhterem Rüstem Nurgalievich, газиз милләттәшләр, хөрмәтле утырышта катнашучылар, бөтен Рәсәй татар авылы эшмәкәрләре җыенын башлап җибәрергә рөхсәт итегез. Без быел 7-нче тапкыр әлеге чарага җыелдык һәм эшне башлап җибәрәбез. Бүген һәр елдагыча үзебезнең эшне үзебезнең Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов катнашуында башлап җибәрәбез. Бүгенге җыенда шулай ук Татарстан Республикасы хөкүмәт әгъзалары, Дәүләт Советы депутатлары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясында вәкилләре, җәмәгать эшлеклеләре, татар зыялылары, Россия Федерациясының 38 төбәгеннән килгән татар авылларыннан 784 эшмәкәр катнаша. Иң зур делегация Башкортстан Республикасыннан 80 кеше, шулай ук күпләп эшмәкәрләр килгән төбәкләр ул Мордовия Республикасы, Ульяновск, Самара, Пенза өлкәләре. Мәгълүм ки, 1 март көнне форум делегатлары 5 дискуссион майданчыкта һәм татар авылларының социаль-икътисади нигезен булдыру эшмәкәрләрнең роле дигән сессияда фикер алышты. Монда яңгыраган барлык тәкъдимнәр форумның гомуми резолюциясенә керәчәкләр. Шулай ук форум кысаларында 2 март көнне делегатлар Татарстанның Әлки районына сәфәр кылды. Алар райондагы авыл эшмәкәрләренең хуҗалыклары һәм татар авылларының яшәвеше белән таныштылар. Әйтәсем килә, монда безнең авыл хуҗалыгы министрлыгы Әлки район муниципаль җитәкчесе бик зур үзләренең рольләрен керттеләр һәм безне шушы эшләргә ярдәм иттеләр. Шуңа күрә әйдәгез әле, хөрмәтле милләттәшләр, барыбыз да кул чабып, аларга рәхмәтен белдерик. Менә без монда иртүк инде барыбыз да Россия төбәкләрендә җитештерелгән азык-төлек һәм халык кәсәбе товарлары күргәзмәсе белән таныштык. Монда илебезнең төрле төбәкләреннән 37 шәхси эшмәкәр үз хезмәт җимешен тәкъдим итте. Шуңа күрә хәзер инде без пленар урышка күчерәбез. Әйтәсем килә, безгә беренчедән регламент кирәк. Без бу пленумны башлар җибәр алдыннан үзебезнең милләттәшләрнең кемнең чыгыш ясыйсы килә дигән сораулар биргән, хактан да теләүчеләр күп булды. Ләкин без регламентка карап берничә генә кеше калдырдык. Шуңа күрә әгәр дә һәрбер чыгышчыга 7 минутка хәзер вакыт бирсәк, без ул чагында эшне үз вакытында бетерә алабыз. Бүтән фикерләр бармы? Ул чагында минем әйтәсем килә, регламент буенча чыгышчыларга 7 минут бирик һәм кем чыгыш ясый, минем зур үтенечем шушы регламент буенча эшләгез, чөнки безнең азак вакыт әйтелгән. Әгәр дә инде сез регламентның артыграк чыксагыз, бүтәннәргә чыгыш ясау авыррак булачак. Шуңа күрә тагын әйтәсем килә, хөрмәтле милләттәшләр, безнең бүгенге җыен онлайн режимда Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сыйфатында һәм Татар Информ Республикасы мәгълүмат агентлыгы порталында бара. Без быел яңа бәләкәй генә өнләнеш ясадык инде. Мин 37 регион хуҗаларына, главаларга, губернаторларга үзем исеменнән хат җибәрдем. Без Татарстанда 750 татар эшмәкәре җыябыз, авыллардан дип сезнең өлкә буенча шундый квота дип. Әгәр дә мөмкин булса, очрашып ярдәм итегез һәм Татарстаннан кайткачтан нинди фикер булды, нинди анда безнең алга бара торган омтылышлар бар, нинди нәтиҗәләр, нинди үрнәкләр бар дип. Шуңа күрә шундый хат килде. Күбесегез без әйттек, безгә әйттегез инде. Шакырдылар, шалтыраттылар, белештеләр, ярдәм кылдылар дип. Шулай ук уйлап әйтәсем килә, бу биткәннән соң шундый очрашулар булса, без бик шат булырбыз. Хәзер регламент буенча чыгыш ясауларга күчәбез. Бөтен дөнья, бөтен Россия татар авыллары иҗтимагый оешмасы советы рәисе, Башкортстан Республикасы Туймазы районы Йолдыз крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Галимов Фанир Гыйльметдин улына сүз бирелә. Аның темасы татар авылларының икътисади нигезен булдыру, үстерү юллары, ирешелгән уңышлар. Рәхим тегез сезгә сүз. Бөтен дөнья татар конгрессы каршында 8-нче елдан бирле эшләп килүче татар
Россияның татар авыллары бүтін Россия иҗтимагый оешмасы авылларны саклау һәм берләштерү, аларның иҗтимагый һәм икътисади хәлен өйрәнү, анда эшләүче эшмәкәрләр арасында ныклы элемтә булдыру максатын алга куя. Бүгенге форум кысаларында очрашуыбызда безне борчыган проблемаларны уртага салып сөйләшергә, аларның чишү юлларын бергәләп табарга ярдәм итәр дип ышанабыз. Без бүген шактый катлаулы үзенчәлекле чорда яшәйбез. Илнең азык базарында килеп чыккан кыенлыклар, эшмәкәрлек хәрәкәтенә дә шактый сизелерлек йогынты ясый. Безнең оешма вәкилләре моны бик яхшы аңлый һәм килеп туган шушы авыр шартлардан чыгу юлларын бергәләп эзлибез. 17 елның августында Пермь өлкәсе татар эшмәкәрләре башлангычы белән уздырылган беренче икътисади форумда шушы актуаль мәсьәләләр күтәрелде. Бу чарада Россиянең татар авыллары оешмасы рәисе урынбасары Алмаз Хавиев делегатларны Пермь өлкәсе татар авылларының бүгенге икътисади белән таныштырды. Авыл хуҗалыгы тармагына караган төрле темаларга түгәрәк өстәлләр оештырылды. Татар булган җирдә ат бар, ат булган җирдә татар бар диләр. Кызганычка каршы соңгы елларда әлеге терлек саны күпкә кимеде. Килеп туган хәлне исәпкә алып, бүгенге көндә татар атлары белән кыю, тәвәккәл карарлар кабул итүебезне көтә дип тулы ышаныч белән әйтә алабыз. Шушы җәһәттән Башкортстанның Кушнарын районында туып үскән Марсель Әлтәф улы Әхиретдинов татар атларын бар дөньяга танытуның үзенчәлекле ысулын уйлап табып, бер төркем инициативалы кешеләр белән атларда хаҗга сәфәр кылу тәкъдиме белән безнең оешмага мөрәҗәгать итте. Аның фикеренчә, бу татар атларының чыдам, ышанычлы терлек икәнлеген генетик ысуллар белән генә түгел, гамәлдә тикшереп карарга мөмкинлек бирер иде дип ышандыралар. Марсель Әлтәф улы үзе дә берничә ел дәвамында Башкортстанның Иглин районында яшәүче Хәсән Идиятуллин белән борынгы нәселле татар атларын үрчетү белән шөгыльләнә. Ат җене кагылган кешеләрне үз янына тупларга, барларга тырыша. Татарстанның Лениногорск районында да мондый ат җене кагылган безнең шәхесләребез бар. Татар тукымлы атлар асраучы фермер Фәрит Нәбиуллин күпләрегезгә таныштыр дип уйлыйм. Инде берничә ел дәвамында аның тарафыннан оештырылучы бәйге традицион милли күңел ачу чарасы, җәен узучы кымыз бәйрәмнәре матур традициягә әверелде. Гомумән авыл җирләрендә туризмны җәелдерү максатыннан Фәрит әфәнде тарафыннан байтак эшләр башкарыла. Инде авыл җирендә туризм белән шөгыльләнү бизнесның күп кырлы итә дип уйлыйбыз. Алда әйтелгәннәрне искә алып, Татарстан хөкүмәтенең шушы изге ниятне башкарып чыгуда ярдәм күрсәтүен сорыйбыз. Һәм татар атларының киләчәктә үзләрен бар галәмгә танытуына ныклы ышанычыбызны белдерәсебез килә. Безнең иҗтимагый оешма 17 елда инде июль айында тагын бер зур проект тормышка ашырды. Июль айында Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылында беренче тапкыр Ык буе авыллары сабантуй уздырылды. Чарага Татарстан, Башкортстан, Ырымбур, Россиянең бик күп төрле төбәкләреннән кунаклар, һәм инде чит илдән, Австралиядән, Кытайдан, Германиядән, Төркиядән кунаклар килде. Инде бу үзе бер милли бәйрәм дуслык күперенә әверелде. Бу күркәм чараны уздыру хукукы быел эстафетаны тапшырылды, Татарстанның Азнакай районына тапшырылды. Шушы күркәм вакыйгага бу көнне ачык һавада Бабай утары Итна авылының ачылу тантанасы да өстәлде. Бу музей комплексы 17, 18, 19, 20 һәм 21 гасырларны гасырларда халкыбызның яшәешен күрсәтә торган объектлар, саман кирпичтән салынган йортлар, салам түбәле йортлар, җил тегермәне һәм инде башка тарихи ядкарлар күрергә була бу Итна авылда. Бүгенге көндә исә конгресс белән берлектә җәй айларында Бабай утарында талантлы татар балалары өчен сәләт лагерь оештыру проекты өстендә эш башладык. Сәләт Бабай утар лагерында сменасында алдында торган иң мөһим бурыч мәсьәләләрнең берсе Татарстан һәм Башкортстанда яшәгән авыл балаларына хезмәт тәрбиясе бирү. Киләчәк бунда туган авылыбызның киләчәге өчен җаваплылык хисе, туган якка, табигатькә мәхәббәт тәрбияләү. Оештыручылар махсус программа буенча балаларны җир кешесенә хас иң гади күнекмәләргә өйрәтәчәк. Һәм шуның аша авыл шартларында да уңышлы яшәргә һәм эшләргә мөмкин икәнлеген күрсәтәчәк.
Инде шушы оешманы минем әйтәсем килә, без бөтенебез дә Татарстанга шундый итеп карыйбыз, Татарстан тирәсендә гомумән бик күп татар авыллары. Мин тагын да шушыңа өстәп әйтер идем, шушындый ук форумнарны без Киров өлкәсе белән, бүтән өлкәләр белән тагын да таныштырсак, безнең балаларыбыз аша, безнең дуслыгыбыз тагын да ныгыр иде. Шушы сәләтен үткәрү бүтән якка да Татарстан, башка Татарстанны әйләнеп, һәм беребез булсак, шулай дип уйлыйбыз без. Безнең оешма алдында торган иң мөһим бурычларның берсе татар авыллары тарихын барлау. Шушы юнәлештәге эшне җанландыру максатыннан 17 елда бөтен дөнья татар конгрессы безнең мирас журналы белән берлектә минем авылым иҗади һәм эзләрне тикшерү эшләре конкурсын уздырдык. Бәйгегә барлыгы 230-га якын эш кабул ителде. Димәк, халкыбызның үзенең үткәне белән кызыксына, киләчәге хакында уйлый. Милли гадәтләрне саклауга да үз өлешебезне кертәбез. Мисал өчен, берничә ел дәвамында Татар авыллары ассоциациясе Киров өлкәсе татарларының мәдәни мәгърифәт иҗтимагый оешмасы белән берлектә хоккей ярышлары уздырып киләбез. Аларның максаты авыл җирлегендә спортның бу төренә яшьләрне җәлеп итү һәм илнең төрле регионнарында урнашкан татар авылларында яшәүче милләттәшләребез арасында милләт мәдәни багланышлар булдыру. Мисал өчен 18 елның гыйнварында узган ярышларда Россиянең төрле регионнарыннан килгән командалар катнашты. Инде бу эшне без дәвам итәрбез дип сөйләшеп куйдык инде киләсе елда да. Чыгышымда безнең оешма белән тыгыз элемтәдә торган үрнәк итеп куярдай шәхесләребезнең дә исемнәрен телгә аласыбыз килә. Милли гореф-гадәтләребезне саклап, калырга юнәлтелгән мәдәни чараларыбызның иганәчеләре Уфадагы Стройтехком җаваплы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Минварис Мәрвән улы Усманов, Ульян өлкәсе Иске Кулатка муниципаль районы башлыгы Эдуард Әнвар улы Ганиевка зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Самара өлкәсенең Шилна Варшина районы Совет Нурлаты авылында туып үскән. Бүген Самарада яшәүче абыйлы энеле Шәүкәт, Миҗәүгәт Илмухиннарында башкаларга үрнәк итеп куясы килә. Туган авылына жан үрергә тырышкан. Бу егетләр киләчәктә Совет Нурлатында парк төзергә һәм шушы җирдә Сабанты үткәрүне гадәткә кертергә телиләр. 16 елның 20 августында парк булачак урында Илмухиннар ярдәмендә Совет Нурлатын төзүгә көч салган фидакар хезмәт ияләренең эшен символлаштырылган Сабанга һәйкәл куелды. Без дә бу чарада катнашып, Самара татарларының уңганлыгына сокланып, уңай тәэсиратлар белән кайттык. Әйтергә кирәк. Бүгенге көндә бу асыл егетләр Самарда тагын бер татар мәктәбе ачу теләге белән янып яшиләр. Инде бу егетләрнең проблемалары бар, чөнки безнең җир мәсьәләсе бик катгый авыр. Фермерларга җир алып эшкә башлау өчен безнең Россия законында шушындый этнотуризм ачтыр өчен бик катгый су буенда эшләргә ярамый. Урманга кирергә тагын ярамый. Туризм бит тау башында үткәреп булмый. Су буенда булырга тиеш. Урман буенда кеше ял итәргә килә икән. Менә шушы проблема бик зур инде. Моны бергәләп депутатлар һәм инде җитәкчеләребез шушы эшне эшләсәләр бик шат булыр идек без. Башкортстанның Чакмагыш районы Аблай авылында да уңган булган татар егетләре яши. Илнур Сакаев, Рамил Хабиров, Таузих Шираев, Айдар Габдуллин кебек эшмәкәрләр тырышлыгы белән сүнеп барган авыл бүгенге көндә яңа сулыш ала. Юллар төзекләндерелә, кешеләр өчен яңа эш урыннары булдырыла. Милли бәйрәмнәр, спорт ярышлары һәм башка чаралар даими үткәрелеп тора. Мондый милләт җанлы, уңган булдыклы эшмәкәрләребез башка регионнарда бар һәм аларның кылган гамәлләренә башкаларга үрнәк итеп куярлык. Әлбәттә, проблемалар да юк түгел. Дөресен әйткәндә, алар җитәрлек. Беренче нәүбәттә безне борчыган нәрсә авылларыбызның картаюы, аларда яшьләрнең төпләнеп калмаулары танырга кирәк. Бу шактый катлаулы мәсьәлә. Ул бөтен Россия дәүләте өчен зур әһәмияткә иядер дип уйлыйбыз. Авылларда яшь гаиләләр корылмаганда ва төпләнмәгәндә аларның үсешен тәэмин итүдә гаять кыенлаша. Балалар тумый икән, авыл мәктәпләрендә бетүгә бара. Русия төбәкләрендә шул сәбәпле күпме татар мәктәпләр ябылды. Күпме балалар бүген еракта урыс мәктәпләренә йөрергә мәҗбүр. Балаларыбыз туган телне онытып, урыс теленә күчкәндә, әлбәттә, авылларның милли йөзе дә җуела. Күрәбез ки, татар авылларын саклап калу һәм үстерү мәсьәләләре милли мәктәпне яшәтү проблемасына килеп тоташа. Дөресен әйткәндә, алар тыгыз бәйләнештә бара. Без күптән әйтеп килгән бер
хакыйкатьне танырга тиешбез. Авыл ул ныклы икътисади нигезе булганда гына яши ала. Бүген базар шартларында мондый нигезне фақат эшмәкәрлек хәрәкәте генә булдырырга сәләтле дип уйлыйбыз һәм шушы башка чара юк дип уйлыйбыз без. Россия киңлекләрендә уңышлы татар авыллары байтак, аларның яшәешенә күз салсак, бер нәрсә кымычалый. Кайда административ басым юк, шул җирләрдә эшмәкәрлек хәрәкәте көчәя бара. Бу административ басым күп җирләрдә эшмәкәрлек юлына күчәргә теләгән авыл кешесе шул киртәләргә килеп терәлә дә инде. Кызганыч, мондый зар моң Татарстаннан да күп ишетелә. Югыйсә, тарихи ватаныбыз Татарстан барыбызга да үрнәк булырга тиеш бит. Без бу эшмәкәрләр җыеннарын юкка гына уздырмыйбыз дип, шундый чыгымнар чыгарып уздырмыйбыз дип саныйм. Шуңа да әйдәгез, бергәләшеп уйлашыйк. Әлеге бюрократик афәтне ничек җиңәргә икәнен уйлашыйк. Чыгышымның азагында шуны әйтәсем килә. Безнең кичен бөтен Россия татар авыллары оешмасының совет утырышы уздырдык. Анда инде 3 сәгатькә якын утырдык без. Бик күп фикерләр булды, бик күп әйтүләр һәм менә безнең совет агзалары теләген үтәп. Шуны әйтәсем килә. Киләчәктә бу форум нәтиҗәле, милләтебезгә файдалы булсын өчен делегатлар итеп авыл өчен янып йөргән чын фидакар кешеләр килсен иде. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Фәнир әфәнде, бик төпле доклад булды, безнең төп доклад инде. Шуңа күрә хактан да һәрбер әйткән сүзегез, җөмләгез ул дөрес. Менә минем килгән милләттәшләргә әйтәсем килә иде инде, менә авылларда гаиләләр кору, балалар табу буенча безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевичның карары буенча без 1 январьдан башлап авыл җирлекләрендә, гаиләләрдә туган балаларга грант или бер күләм премия бирә башладык. 1нче бала туганга һәм 3нче бала туганга. Шуңа күрә субханалла, аларны алучылар бар инде, туа башладылар. Шуңа күрә алар туу премия белән бәйләнмәгәннәр. Ләкин калганнары, Алла берсә карап, бу хактан да авылларны саклап калу өчен, гаиләләр кору өчен, балалар табу өчен безнең уйлауча зур ярдәм булачак. Шуңа күрә алга таба барабыз. Хөрмәтле милләттәшләр, менә күптә түгел Мәскәүдә авыл хуҗалыгы өлкәсендә бөтен Россия күләмендә эшмәкәр уңыш бәйгесе үтте. Иң яхшы авыл хуҗалыгы проекты номинациясендә Кырдан кибет киштәсенә кадәр дигән проект белән безнең Чувашстан Республикасында Сәнҗапов, крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Рәшит Шайхулла улы Сәнҗапов катнашты һәм 2нче урынга лаек булды. Әйдәгез аны барыбыз да котлап кул чабыйк әле. Мөмкин булса, шушы проекты белән без аны үзең фикерен алыштыр дип докладка чакырабыз. Хактан да Рәшит Шайхулла улы татар авылының социаль-икътисади нигезен булдыру максатында Кырдан кибет киштәсенә кадәр проектын тәкъдим итә. Хөрмәтле президент, президиум һәм коллегалар. Россиядә 4000-дән артык төрле хәлдәгеләре татар авылы бар. Бар бик хәлләре дә бетә барган татар авыллары да җитәрлек. Урталыкны саклап яшәүчеләр дә байтак. Вакытында безнең Зынкуак авылы бетеп баручы авылларның берсе иде. Шул чакта без туган авылларына битараф булмаган авылдашлар белән бергәләп түгәрәгәсләренә утырып авылыбызның ничек саклап калырга дигән сорауга җавап эзләдек. Азак сөйләшкәннән соң бу без бер фикергә килеп үзгәртүне бигән башламасак иртәгә соң булыр дигән уйга фикергә килдек. Бу 2008 ел иде. Авыл халкының дусларының ярдәменә ышанып, дәүләт программаларына таянып, банктан кредит алып, хуҗалыкны аякка бастыру эшенә керештек. Авылларда булган кече бизнеска җиңел түгел. Еллар эчендә без зур сынаулар аша уздык. Мин үземнән чыгып әйтәм, шул вакыт эчендә тәҗрибәдә тупларга өлгердек. Бүген инде шул уңышларыбызны авыл җирендә эшләп ятучы башка эшмәкәрләр белән дә бүлешергә телибез. Бүгенге көндә экспертиза узган, туган җирдә үстергән һәм җитештерелгән продукция девизы белән Кырдан кибет киштәсенә кадәр дигән әзер проектыбыз бар. Инде алда телгә алынганча безнең бу проектыбыз Россия күләмендәге бәйгедә 2нче урынны алды. Безнең проектның уникальлыгы нәрсәдә? Беренчедән, безнең азык, чимал һәм техник базабыз бар. Бу безгә югары сыйфатлы һәм конкурентлыкка каршы тора алучы продукция җитештерү
мөмкинлеге бирә. Икенчедән, үзебезнең сату нукталарыбыз булу. Продукцияны аралашуларсыз һәм кибет челтәренә урнаштырмыйча, турыдан-туры халыкка сатып, бәя сәясәтен контрольдә тота алабыз. 2017 ел авыл хуҗалыгына зур тәэсир ясады. Бертикле культураларның сет бәяләренең кискен төшүенә китерде. Безнең проект исә шундай вариант предлагать итә, значит, бертекне сатмаска, терлекчелек аша үткәреп һәм әзер продукцияны генә сатуга чыгарга. Шул сәбәпле бизнес бәяләр сикерешеннән саклана. Әлеге проектның тагын бер мөһим ягы бар. Ул авылларны саклау һәм үстерү, авыл кешесенә эш урыннары булдыру, авыл казнасына налоглар түләү, авылның социаль һәм җәмәгать тормышында актив катнашу. Төп максатыбыз уңышлы тәҗрибәбез белән уртаклашу. Без әлеге проектны башка төбәкләрдә үстерү юнәлешендә килешүләр алып барырга әзер. Бергәләп сату базарыннан сыйфатсыз продукцияны кысып чыгару һәм илебездә натураль продукцияны җитештерүне һәм куллануны пропагандалау. Шуңа күрә, хөрмәтле коллегалар, дөресен әйтергә кирәк, кылбаса булса иттән булырга тиеш, творог булса сөттән булырга тиеш. Кече бизнес белән шөгыльләнүче милләттәшләребезгә берләшергә кирәк. Бүгенге заман таләбе шундай. Без берләшеп, бер юнәлештә эшләмәсәк, киләчәк уңышлы булмаячак. Бүгенге көндә кооперативлар өчен дәүләт программалары эшли. Минем бер тәкъдимем дә бар. Россия төбәкләрендәге татар авыллары эшмәкәрләренең эш тәҗрибәсе белән уртаклашыр өчен, якыннан-якын танышыр өчен, бер мәйданда җыелышып, шул тәҗрибәләр белән уртаклашыр өчен Татарстан президенты канатасында зур бер бизнес бәйге игълан итәргә. Һәм шул бәйгене игълан итеп, менә нәк бөтен Россия татар авыллары җыены кысасында уздырылса, безгә тагын да бер берләшергә бер матур чара булыр иде. Тагын бер матур күренешкә тукталып үтәсем килә. Бүгенге көндә Зынклог авылында 300-гә якын йорт җир яши. Шуларның 300 йорт арасында 91 эшмәкәр уңышлы эшләп яшәп яталар. Көн күреп. Яшьләр күп кала авылда. Алар үзләренә шөгыль табып, үз эшләрен булдырып, көн күрәләр һәм иратып яшиләр. Бу инде авылның бәясе арта дигән сүз. Авылыбызның кыйммәте артуда, дәрәҗәсе күтәрелүдә бөтен дөнья татар конгрессы һәм Татарстан Яңа гасыр телевидениесенең эше әйтеп бетергесез күп. Аны әйтергә кирәк инде, алар килеп безгә ниндидер биналар, ниндидер чыгымнар тотып нәрсәләрдер ясап бирмәделәр. Аларның эше нечкәрәк, уникаль дип әйтергә кирәк. Вакытында аларның эшләгән эшләренә бәя бирү өчен сүзләр табуда кыен. Аларның эше нәрсәдә? Авылыбызның тормышына кирип, халык белән эшләп, авылдашларны уятып җибәрделәр. Безнең халыкка күп кирәкми. Безнең эш нәтиҗәләребезне күрсәтеп, мактап һәм өмет ышаныч үттегез. Без рухланып киттек. Юллар төздек, йортларга сулар тарттык, газ кергән, федераль трасса өстендә йорт саен 2-3 машина. Аллага шөкер, халыкның тормышы матур якка шактый үзгәрде. Артка борылып карап нәтиҗә ясасак, алга таба барырга тагын бер омтылыш булачак инде ул. Эшләгән эшләребез күп, эшлисләре дә байтак. Без үзебезнең уңышларыбыз белән бүлешергә һәрчә әзер. Уңышлы авыллар башка төбәкләрдә дә, уңышлы авыллар да, уңышлы эшмәкәрләр дә башка төбәкләрдә күп. Менә быел 7нче тапкыр татар авыллары эшмәкәрләр җыены уздырыла. Уңышларыбыз белән бүлешергә, тәҗрибәбез белән уртаклашырга, фикеребезне җиткерергә, республика җитәкчелеге белән очрашырга бик тә кирәкле проект ул. Аның әһәмияте бик зур. Хөрмәтле коллегалар, бу файдалы, кирәкле эшебез дәвамлы булсын иде. Рәхмәт. Рәшит әфәнде, сезгә эшегездә уңышлар. Вакытында безнең өчен бу зур горурлык. Әле күптән түгел Олимпиада вакытында без үзебезнең Алина белән бик нык горурланган идек. Шуңа күрә менә шундый безнең эшмәкәрләр Россия күләмендә, дөнья күләмендә алга чыксалар, подиумга берселәр, безнең өчен бу зур горурлык һәм татар милләте өчен зур байлык. Шуңа күрә рәхмәт. Хәзер инде минем сүземне бирәсем кирә Илдар Рөстәм улына Сидиков, ул безнең Татарстанда Әлмәт муниципаль районы Җиләкле үзән оешмасы җитәкчесе, эшмәкәрлек хәрәкәтен
Җәелдерү җиләк җимеш тармагының мөмкинлекләре. Безнең җиләкләр үзен ферма хуҗалыгы 2012 елдан эшләй башлады. Май аенда без минем ярдәмчем белән 2 гектар итальян технологиясының җир җиләген клубниканы утырттык. Зелендол районында. Шул елда бездә бик әйбәт урожай җыйдык. И шул акчага 13 елда уже 5 гектарга арттык шул это майданыбызны. Вот, җиләк унышның җыйган вакытта Ватаным Татарстан газетасыннан Лилия исемле корреспондент безгә килгән иде. Без аның белән яхшы гына язмай эшләдек. Аңгәмәбез ахырында җиләк үстерү тармагында буенча шактый гына идеяларым булу турында һәм Татарстан Республикасының Авыл хуҗалыгының министры Марат Готов улы Ахметов белән бүлешәсем килә турында язуны үтәгән идем. 3 көннән соң Марат Готов улы безгә килгән иде. Без министр белән күзгә-күз очрашып, республикада җиләк үстерү тармагында кагышлы мәсьәләләр буенча сөйләштек. Минем өчен Татарстанның авыл хуҗалыгы министры үз эшеннән устасы гурна кеше булып тора. Минем карашка бу Россиядагы иң яхшы авыл хуҗалыгы министрлыгы. Рәхмәт сезгә, Марат Готович. 2014 елда безнең хуҗалыгыбызда Татарстан президент Рустам Нургалиевич Миңнеханов да танышты. Аның киләсенең нәтиҗәсе булып республикабызда җиләк үстерү тармагында түгел план булдыру булды. Бүгенге көндә 50-дан артык җиләк үстерү хуҗалыклары эшли, алардан дөнья күләм тәҗрибә кулланылып, җир җиләге, кура җиләге, карлыган, кара берлеген, ежевика иң яхшы сортлары үстерелә. Әлеге тармакны эшләтеп җибәрү өчен 450 мең акча сумнан артык акча кертелде шул отраслыга. Җиләк кластерындагы һәм фермер түбәндәге ташламалар һәм субсидиялар алу мөмкинчелеге ия 70% су белән тәэмин итүгә, 40% техникага, шулай ук үсентеләргә утырту һәм күп еллык үсентерләрне карау өчен махсус федераль субсидияларда каралган. Россиядә җиләк үстерү тармагы 2004 елда яна көчләр белән башланып китте. Бу хәл санкциялар кертелү сәбәпләре валюта бәясе артуы һәм сорауга бәйле дефицит баракка килү нәтиҗәсен булды. Бүгенге көндә җиләк эшкәртү şirketlerde çiltere yaxşı sıfatlı produkt ve kullanımına kıtlık içire. 2017 yılda kuplak satı olup aluvchilar 1 tonnaga bakça jilaga klubnikaga 210 min 600 min so'mgacha optimiy bayalar bo'lgan. Kura jilaga qara birlagan bakça jilagan plyonkalar tunnellarda o'stiruv tabishi ham maddi yaktan arzonga tusha. Elga sul bilan o'stirilgan vaqtda vegetatsiya srogi arta, o'simtalarga qarov suvi ham boshqa xavflarda ziyon ko'ruv ko'rsatkichlari kiymi. Tataristonda 1 gektardan to'traqli ravishda bakcha jilaga shu klubnikadan 45 tonnagacha, kura jilaga 35 tonnagacha, qara birlagan shu ежевика 25 tonnagacha jiyib olinadi. Respublikada jilak jimish turmagan o'stiruv uchun yaxshi shartlar tug'dirilgan ham o'zining natijasini beri. Misol uchun 12 yilda ilgari tarmoqda 2 gektar yer ishkaritilsa, 2017 yilda yer maydonlari 450 gektarga qadar yetdi. Jilak kulturasini har qaysi da satib aluvchilar tarafından so'rov ham qiziqishni tug'diradi. Misol uchun qaraqarlig'an o'stiruv tolasini bilu mexaniklashtirilgan.
усентрлана утырып, аларны көріп тура. Унышлы жүйе механик yol белән башкарыла. Уныш бу очракта 1 гектардан 14 тоннагача җитә. Плантацияларны үстендерүне утырткачта 2нче елда җимеш бирә башлыйлар. Элеге карлыдан унышны 15 ел буе җыярга мөмкин. Карлыган курткычлар зыяны ва булу нәтиҗәсе аны карата минимал эшкәртү кулланыла. Шунлыктан үзәр уныш экологик яктан чиста була. 100 гектар майданны утыртып, элеге кырны эшкәртү һәм уныш җыю минималь кеше хезмәттән кулланылган гыйбарәт. Бүгенге көндә Әлмәт районында 97 гектар майданында тамчылы су сибе технологиясына кулланып карлыган үстерелә. Элеге җирдә комбайн белән җыеп алы мөмкинчелеге булган иртә һәм илгәре турган сортлары утыртылган. Комбайн куллануы унышның 97% җыеп аларга мөмкинчелегне бирә. Шулай ук бүгенге көндә безнең компаниябыз 1 миллион карлыган һәм 500 мең каракыр җиләге үсентеләрне үстерү өчен махсус цехлар, миристемный лабораториялар буенча эшли. Хәзерге вакытта Татарстанда югары технологиялар, плантациялар булдыру өчен бик тә уңайлар шартлар бар. Россиянең башка бар регионында да элеге тармактан җилдерүгә һәм үстерү буенча бу кадәр ярдәм күрсәтелмәй. Күптән түгел без бөтен Европаны буйлап Ирландиянең Хайгроф заводыннан туннельләрдән, теплицалардан, конструкциялардан күчермәсен алдык. Элеге конструкциялар ясау өчен иң отышлы тәкъдимне Казан теплицалар заводына бирелде. Алга таба элеге эшлибез шул завод белән планлаштырылбыз. Бүгенге көндә Яшел Үзән районында заманча җиләк җимәү саклау урында төзелде. Якын арада Әлмәттә районында шундый гына цех тоже киретелә эшкә. Киләчәктә элеге 2 үзәк фермер җитештерелгән продукциясын саклау һәм Европа кооперативларына нигезендә сату өчен кабул итә алачаклар. Татарстанда 1 гектар җирдән 15 миллион сум табыш улу мөмкинчелекләре бар. Бары тагын да тырышып эшләргә һәм яхшы сыйфатлы продуктлар үстерергә кирәк. Шуны да әйтәсем килә, Әлмәт районында Айрат Ринат Хәйруллин башлаган һәм фермерлар инициативасыннан белән яшелчәләр үзәнлеге Овощная долина дигән яңа проект төзелде. Элеге проектта катнашларга телеге булган фермерларга өчен уңайлы шартлар тудырылган. Мисал өчен фильтрланган су үткәрелгән 2 гектардан алып 40 гектарга кадәр җир майданлары үстерелгән яшелчәләр сатуда кооператив сату бүлеге ярдәме. Заманча яшелчә саклау урыннары, утырту үстерү һәм унышлы җыю өчен заманча технологиялар, җирне эшкәртү өчен махсус техникалар паркы булдырылган. Шулай ук җиләк-җимеш һәм яшелчә өчен тундыру линиялары эшли. Элеге кооператив Европада эшләүче кооперативларның тәҗрибәсен кулланып төзелде. Шулай ук Әлмәт районында яңа технологиялар эзләү һәм барлау буенча махсус бюро төзеләчәк. Киләчәктә элеге эшчәнлек нәтиҗәсе чимал экономик Элеге проект яңа технологиялар табып, аларны инвесторларга тәкъдим итеп, районларга, җирләргә гамәлгә ашырылачак дигән максатта буручылар белән уйланылган. Якын киләчәктә без Татарстанны, Россиянең, Голландиясына айландырырга телибез. Чөнки безнең халык талантлы һәм эшчән халык. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт.
аяқтағы сөз Башқұртстан Республикасы Урал Агротех сервис жауаплылығы шектелген жәмғият генерал директоры Зарипов Рәсим Мендифарит ұлына берілі. Аның темасы Башқұртстан татарларында ішмәкәрлік традициялары һәм бүгінгі базар шартларында халқыбыз тұрмышына болған йығынтысы. Рәхим етегіз. Хәерле көн, Мөхтәрәм Рөстәм Галинурулы, мөхтәрәм милләттәшләребез. Бер ел үткән сизмидә калганбыз. Без татар балалары Татарстан хөкүмәте чакыру аркасында тагын да Казаныбызда. Ихтирамыгыз өчен зур рәхмәт. Беренче сүзем турында әйтеп китәм. Мин Зарипов Рәсим Миңнифәрит улы 60 елда Башкортстан Республикасының Илеш районында туганмын. Балачак һәм үсмер елларым Ямле-Сүн елгасы буенда атлар көтеп, атлар чабыштырып үтте. Совет армиясы сафларында хезмәт иткәннән соң Башкорт дәүләт университетының юридик факультетын тәмамладым. 90 елда авыл хуҗалыгы техникасын запасчаслар белән тәэмин итү буенча беренче предприятием ачып җибәрдем. Берникадәр вакыттан соң төзелеш эшчәнлеген үзләштерә башлап, җаваплылыгы чикләнгән җәмгыять Урал Агротех сервис исемле предприятие оештырылды. 2000 елдан алып Сургутгазпром җәмгыяте Республиканың Бош каласының янгын саклау идарәсе һәм төзү монтаж эшләре башкару буенча килешүләр төзеп эшли башладык. Соңгы 4 елда предприятие электрон сәүләрендә генә 1 миллиардка якын дәүләт килешүләр отты. Бүгенге көндә Башкортстан Республикасының муниципаль район администрациялары белән социаль объектлар даирәсендә эшлибез. Алар мәдәният утылары төзибез, балалар бакчалары, мәктәпләр, спорт заллары. Уфа шәһәренең администрация, коммуналь хуҗалык, төзекләндерү идарәсе белән шәһәрне төзекләндерү буенча төрле эшләр башкарабыз. Парклар, Уфадагы фонтаннар, ял урыннары барысы да Урал Агротех сервис предприятие куллары белән эшләнгән эшләр. Предприятиенең үзенең берничә материал техник базасы бар, техникалары, механизмнары, шулай ук гранит белән мрамор добывать итәргән карьерлары бар. Менә 2 ел элек гранит мрамор эшкәртү сыгы эшли башлады. Бу эшләрдән башка 91 елдан алып без инде юртаклар санап карарга ният барлыкка килеп атлар ала башладык. Атлар үрчетү максатыннан Башкортстан Республикасында берничә хуҗалык оештырылды. Алтай өлкәсендәге Катон ат заводы сатып алынды. Менә инде 16 елда, то есть 17 елда аукцион вакытында 119 сонлы ат заводында без сатып алдык. Безнең юртаклар ярышларда традицион бүлекләр яулауда билгеле уңышларга иреште. Бүгенге көндә атлар Мәскәү, Казан, Уфа, Барнаул, Курган ипподромларында сынала. Бүгенге көндә предприятиенең атлар бош исәбе миллиард күләменнән санаганда башкорт атлары 1000дән артык, 100дән артык урыс авыр йөк аты тукымлы 250 җирле атлар 100дән артык призлы тукымлы атларга җитте. Бүгенге көндә предприятиенең 5 авылда эшлибез. Где-то 350 эш урыны саклап калдык. Шокы түләп барабыз. Забой сыгы, ат этеннән деликатлар җитештерү сыгы, кымыз җитештерәбез. Бүгенге көндә Башкорт дәүләт университеты һәм Белоруссиянең сөт һәм сөт азыклары фәнни институты белән берлектә ат сөте һәм кымызны сублимацион азык җитештерү өстендә эшләр алып барыла. Безнең атлар арасында иске татар тукымлы атларга охшаган атлар да бар. Чөнки 5-6 ел элек Диятуллин Хәзән Сәгыйҗан улы башлаган тәҗрибәле юнәлешкә барып кушылдык. Татарстан егетләре, биолог фәннәре докторы Хәйретдинов Раил Анвар улы, Нәбилин Фарид, Бакиров Фәнис безнең хуҗалыкларда еш кына эзләнүләр белән килеп йөрделәр. Нәтиҗәдә Татарстанда да берничә йөз баш иске татар тукымлы атлар бәрәкәт булды. Кичәге сәфәребездә кайсыдырларын күреп тә кайттык. Хәзер инде бу хәрәкәтне Татарстан хөкүмәте карарлары белән
махсус программа түзіп, алға алып барырға гына кала. Бу чарада қолыбыздан келген ярдәмне күрсәтергә һәрчак әзербез. Кичәге көн тәртибендә булган Әлкә районында күренеше күңелгә зур уңай йогынты ясады. Һәм безнең барыбызда да киләчәккә ышаныч һәм яклы теләкләр уятты. Район башлыгы Никошин Александр Федорович оша безне каршы алган Әлкә халкына чын күңелдән барыбыз исеменнән дә зур рәхмәт белдерәбез. Сүземне йомгаклап әйтәсем килгән фикерем, бу үткән җыен кебек чаралар бу билгеле бер урында җыелып бер-берең белән очрашу гына түгел, минемчә. Бу очрашулар үз ара мөнәсәбәтләр урнаштырырга ярдәм итәләр. Яшәүгә дәрт, көч өстиләр. Үз эшчәнлегенә башка сифаттан карарга да мөмкинлек бирәләр. Бу очрашулар бер-беребезнең арасындагы киләчәк күпере. Сезне хөрмәтле милләттәшләр, монда чакырганда без беренчедән горизонталь буенча сезгә һәрберебезгә дә бер-беребезне танышып, аңлашып, нинди эшмәкәрлек эшлибез, кайда алырга була, ничек укырга була, кайда сатырга була, нинди проблемалар бар, нинди аларның эшләү юллары бар, шуның буенча барабыз. Икенчедән, Отанда Татарстан күп кенә юнәлешләр буенча Россия күләмендә без лидер, беренче, икенче, өченче урыннарда алып барабыз. Шуңа күрә монда килгәчтән инде үзебезнең стандартларны күрсәтеп, сезгә дә менә шундый эшләргә мөмкинлек дип әйтеп күрсәтәсе килә. Менә Әлки районы булганда, Балтачта да булдык, бүтән районнарда да булдык. Без инде бәләкәй генә программаны үзгәрттек, авыл клубларын күрсәтеп, эшне генә түгел, авылда ничек тормыш барырга тиеш дип, шуларны да күрсәттек. Хактан да әгәр дә бер-беребезгә файдалы булсак, biz инде файдалы булып күбрәк булса, шуңа күрә без бер-беребезгә рәхмәтле булырбыз. Менә без әйтәбез инде үзебез турында әле 7нче тапкыр гына очрашсак та, менә бу Оренбург өлкәсендәге безнең тәҗрибә ул уңышлы. 2 дистән еллар элек Россиядә беренче булып фермерлык таныклыгын алучылар арасында безнең Александров районыннан, Якфәр авылыннан Газинур Ягудин иде. Алар башта КФХ төзиләр, вакыт узгач инде җаваплылыклы шикләнгән җәмгыятьне әйләндерәләр һәм аның бүген монда улы Радик Газинур әфәнде һәм мин аңа сүзне бирер идем, ул директор булып эшли бу җәмгыятьтә. Аның темасы татар авылын саклап калуда эшмәкәрлекнең роле. Мин Яхун Радик Газинур улы үземнең туган авылым Якфәрдә яшим. Мишәр җаваплылыгы чикләнгән хуҗалык белән җитәкчелек итәм. Безнең Мишәр хуҗалыгының 6000 гектарга якын җире бар. Хуҗалыкта 15ләп механизатор. Безнең яктагы җирләр бик уңдырышлы булмаса да, уртача һәр гектарынан 25 центнер иген суктырып алабыз. Мишәр хуҗалыгының тарихына бераз гына күз салсак булайрак. Аңа нигезне әтием Газинур Рафкайт улы Советлар Союзы булган чорда ук 1989 елны премьер-министр Иван Силаевның 25 кешедән иң беренче фермерлар ясау таләбе буенча фермер хуҗалыгы ача. Әтиебез Союзда һәм бүгенге Россия хөкүмәтендә беренче фермерлардан санала. Ул безне энем белән икебезне дә туган үскән җирне яратырга, нигезебезне хөрмәтләргә өйрәтте. Без 12 яшьтән комбайнчы ярдәмче булып, 14 яшьтән үзебезнең СК5 комбайннарында өлкәннәр белән ярышып эшләп үстек. Мәктәпне тәмамлаганда кем булабыз, кайда яшибез билгеле иде. Мин агроном, туганым Рамил юрист һәннәре сайладык. Мәскәүдә барып югары белем алгач, без кабат туган авылыбызга әйләнеп кайттык. Туганым Рамил юридик академик битерсә дә, авылда яшәп, бүгенгечә көннем малчылык белән шөгыльләнә. Меңләгән Эделбай нәселле сарыклары үрчетә. Безнең бүгенге иң зур теләгебез үзебезнең туып үскән авылыбызны саклап кына калу түгел, чит, ят җирләргә дә үрнәк итеп күрсәтү. Безнең авылда 220 йорт хуҗалыгы исәпләнә. Шунарда 530 кеше яши. Халкыбыз уңган, тырыш, иң мөһиме айнык. Авылдашлар матур, мул яшәсен өчен барлык шартлар тудырылган. Нәниләр өчен бала бакчасы, укучыларга 11 еллык мәктәп, спортчыларга спортзал, азык-түлек кирәксә 2 кибет, күңел ачарга, туйлар уздырырга 2 кафе һәм мәдәният йорты
мәдәни йорты төзелгән. Дин юлына басканнарга мәчетебез, эш теләгәннәргә 2 пилмән ясау цехы, кондитер цехлар, каз үстерү фермасы, инкубатор, 2 тегермән бар. Авылда үткәрелгән барча бәйрәмнәрне Сабан туе, Оренбург өлкәсе татар авыллары эшләре арасында чаңгы ярыштыру уздыру, Бөек Ватан сугышы ветераннары багышлап бик матур стела төзү кую, авыл уртасындагы матур итеп мәчет салу эшләре барысы да авыл эшкуарлары ярдәмендә башкарылган эшләр. Без ничә гасыр башка милләтләр арасында яшәсәк тә, чын татар телендә мишәрләрчә горурланып сөйләшәбез, үз телебездә җырлыйбыз. Җырчы авылы диләр безнең Гәфәр авылын. Татарның ана сөте белән кермәгән, тана сөте белән керми дигән мәкәле бар. Татар булып калуның бер авырлыгы юк. Без үзебездән тора. Хөрмәтле коллегалар, балаларыбызны татар итеп күрәсебез килсә, тел сакласын дисәк, әти, әни, әби, бабай, балаларны бишек җырыннан татарча өйрәтергә тиешбез. Горур булыйк, бергә булыйк. Безнең берләштергән торган Татарстан Республикасы бөтен дөнья татар конгрессына без рәхмәтле. Зур рәхмәт. Хәзер алга барабыз. Чираттагы сүз Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы Саба авылы Гафел гаилә компаниясе хуҗалыгы Галимуллин Алим Фирхат улына һәм Галимуллина Илмира Инрат кызына бирелә. Аларның чыгышу темасы Гафел гаилә компаниясе эшчәнлеге. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, президиум, кадерле милләттәшләр, мин инде бу чыгышымны кешене хыял куялып бара дип башлар идем. Чөнки мин үзем авыл малае, шулай да кичкенәдән урманчы буларак хыялландым. Һәм инде гел кичкенәдән агачларны үсү буенча кызыксындым, ничек үсәләр. Бу кызыксыну мине җир йөзенең нинди генә пышмакларына алып бармады. Мин Англия, Америка кебек илләрдә укыдым, Европаның барлык илләрендә булдым. Бер сорау белән, алар анда ничек агач үстерәләр дип. Инде бу анда алган бүтән белемнәр белән инде мин үземнең илемә кайттым. Һәм күпме эшләрдә эшләгәннән соң без Саба районына күчендек. Саба урман хуҗалыгында эшли башладым. Мин анда бик ошадым, но көннәрнең бер көнендә инде без тормыш иптәшем белән бер фикергә килдек. Үзебезнең бер гаилә компаниясе ачарга дип. Бу инде безнең нинди максат, без агач үстерү буенча питомник төзисе килде. Но вакытта безнең бер акча да юк, җир дә юк. Мин инде аптырагач теге шушы кешеләрне киеп Казанга да бардым, теге мәйтәм бер программага, бер нәрсә эләкмәм икән дип, анда мин туры килмәдем. Инде кайткач әйтәм, тормыш иптәшемә әйтәм, кешене салып та эшлик инде без дидем. Хәзер шуннан соң инде без шушы питомник ясыйбыз дип, без инде күп кенә эшләр башладык. Агачтан өйләр төзү, ландшафтный дизайн, андарасын мин үземнең белемнәремне консультант булып сата башладым. Но ин рентабельность булып чыкты интернет-магазин, ул теге агачларны интернет аша, алма агачларны, ниләрне интернет аша сату. Без кыш буе заказ җыеп, яз көне таратабыз. Ул бик әйбәт эш булып чыкты. Без инде бу эш белән эш башланганда бик кызык инде. Мин рәхмәт әйтәсем килә әниемә, әтиемә, туганнарыма, мин әнием дә бүген монда. Чөнки алар бөтенесе ярдәм итте. Без һәммәдә бөтенебез бергәләп эшлибез инде бөтен эшне. Шушы адымнар белән без инде 2017 елда имчә инде җиңүләр булды дип уйлыйм. Без үзебезнең байлар сабасында мотор теге кибет ачтык. Бу инде садовый центр дип атыйм инде Гафел. Монда безнең команда инде бөтен сату 70% ул бара инде интернет аша. Монда безнең күп чаралар уздырабыз. Безнең кибетнең максаты ул күп мероприятиялар уздырып, кешеләргә бакчачылыкка, табигатькә мәхәббәт уятып, без шуның өчен бик эшлибез. Һәм без инде бик рәхмәтлебез хәзер рәисемгә безне ак калфакны алып килгән өчен. Чөнки 170 кеше килеп киткәч безнең оешманы күреп, безнең белән инде нинди бер яңа нәрсә күчерде, безнең белән журналистлар кызыксына башлады. Теге бик зур рәхмәт, монда җыеннарга чакыра башладылар. Мин рәхмәт әйтәсем килә инде безнең Саба
башлыгына Рәис Нуралиевичкә, чөнки безнең Сабада бик матур парклар, набережнәләр төзелде. Ул безгә ышанып, шул яшелләндерүне безгә тапшырды. Без инде шул хәл шатланабыз. Үзебезнең шушы бәләкәй гаилә компаниясе районга инде файдалы оешма булып килгәнә. Менә миннән сорыйлар инде. Алим син ничәп? Чөнки мин община 34 ай Америкада, 6 ай Англия, инде шит ул Европадан сонта торым янда барып яшим. Күрдем, миннән кеше күп сорый инде, нәрсәгә син күченеп китсен, ничә анда яшәмисең дип инде. Менә бу җыенда булгач, мин вообще тагын да шатланып, безнең Татарстан ничек дип әйтим, тыныч, әйбәт җир яшәр өчен. Чит ил түгел, менә шушы. Чөнки безнең менә бу эшмәкәрләрне күргәч, ул үзенә бер төр. Мин әйтәсе килә инде, монда бөтенсе эш итәрән кешеләр инде. Алар үзләре эшләп, үзләре табаларны мин бер нәрсә генә тәкъдим итәсе килә. Сез менә анда Instagram һәр вакытта бушка ел эшләргә кирәк. Менә ул безнең бит инде эшләүче кешеләрне сату, реализация. Менә анда сез әгәр дә шуны без атлар үстерән кешеләрне күрдек, анларны күрдек. Аларның һәрбер иртә белән генә дә бер 15 минут ва 15 секунд шул атларга шапканны күрсәтсәгез, сезнең районнан чыгып, районда кырыйлар күрә башлый, кешеләр киңәш бирә башлый. Мин үзем дә истәрем апарам, шуңа әйтәм инде. Ул ниндидер бер көч бирә. Хәзер инде безнең гаилә турында минем тормыш иптәшем сөйли. Рәхмәт. Хәерле көннәр, тырыш, уңган, булган татар халкының эшмәкәрләре. Мин монда сезнең арагызда булуым белән бик горурланам. Һәм залда утыручы бу җыенда булган кешеләр безнең өчен бик зур үрнәк. Һәм без чын күңелдән сезнең уңышларыгызга сөенәбез. Безнең инде гаилә компаниясе, миннән еш кына сорыйлар. Ирең белән эш алып баруда, гаиләне төзүдә ничегрәк микән? Аның серләре бар микән дип сорыйлар. Әйе, сер бар, чөнки гаилә ул тормыш иптәшеңә бер-береңә карамау, тормыш иптәшең белән бер юнәлештә карау. Һәм безнең менә бу эшебез, максатларыбыз бердәм булу, без бер юнәлештә карыйбыз ирем белән. Һәм кайсы бер вакытта ират фикере, хатын-кыз фикере ул төрлечә була, кайсы бер вакытта каршылыклар да була, һәм аларны кушып бер яхшы идея гел вакыт килеп чыга. Мин үзем профессиям буенча экономист, һәм ул КАИ университетында алган белемем миңа хәзерге вакытта бик тә булыша. Һәм инде үсемлекләргә, тирә-юньгә мәхәббәт, экологиягә битараф булмау, ул минем бу хисләрне минем ишемдә ирем уятты һәм мин аңа чиксез рәхмәтлемен. Һәм ул мине төрле выставкага алып бара. Күптән түгел генә Америкага барып кайттык без. Һәм анда 40лап төрле питомниклар, бакча үзәкләре карап кайттык. Һәм шунсы гаҗәп, алар бөтенесе дә гаилә белән эшлиләр. Һәм мин шуннан алар белән аралашып, чыннан да ирем белән эшләп, эшләргә тагын да менә күңелдәге фикерем ныгайды. Һәм без инде һаманда буыннан-буынга күчә бизнес. Һәм без инде шуны күзаллап, үзебезнең бизнесыбызны булдырырга булдык. Һәм кем нәрсә эшли ала, шуны 7 юнәлеш алдык. Һәм безнең логотипта күрә аласыз, шушы 7 юнәлештән акча эшләп, без питомник төзергә хыялланабыз. Һәм бу агачның тамырлары Галимуллин Алим Фергатович һәм Эльвира дигәнне, һәм без аны безнең балаларыбыз, оныкларыбыз дәвам итәр дип бик телибез. Һәм логотипка карап, без бер вакытта да үзебезнең максатыбызны онытмыйбыз. Һәм шуны әйтәсе килә, без Алим белән 2 бала тәрбиялибез. Үзем Казан кызы мин, ләкин балаларны тәрбияләү иң уңайлы җир Саба районы дип саныйм, һәм район үзәкләре, чөнки балачактан ук балалар бакчасыннан ук стандартлар бик югары, инфраструктура бик көчле. Һәм без тагын үзебезнең балаларга гына тәрбия түгел, киләчәк буынга да үзебезнең белгәннәрне, тәрбиябезне бирәсе килә. Без җәйкендә безнең садовый центрда балалар эшли, һәм алар инде үзләре үсентеләр үстерәләр, без арга аңлатабыз, үстерүне, сатуны. Безнең һәр чәршәмбе көнне Алим английс клубы уздыра. Мин дә катнашам, без анда инглизчә аралашабыз мәктәп балалары белән. Һәм еш кына Алим Skype аша
үзенең дуслары белән Америкадан, Европадан Skype аша үзебезнең Саба районында укучы балалар белән сөйләштерәбез һәм ул аларга киләчәктә бик көчле тәҗрибә булыр дип ышанып калабыз. Әти белән әнинең туган авылында Коръән конкурслары да балалар арасында уздырырга тырышабыз. Һәм инде теге елны 2017 елда без бик Салават күпере белән бик матур проект ясадык. Салават күпере журналы белән 10,000 дана менә шундый шыршы урыклары тараттык. Һәм монда инструкциясе белән киләсе буын өчен урман утыртык дигән һәрбер бала журнал белән бу шыршы урлыгын алды, утыртты, үстерде, көндәлек алып барды һәм Салават күперенә җибәрде. Һәм без инде җиңүчегә Гафел компаниясе кыйммәтле бүләк бирдек. Шуны әйтеп китәсем килә, Алим гел әйтә. Әгәр дә кешенең күңелендә табигатькә, үсемлекләргә ярату булса, ул кешенең эшендә начарлык бер кайчан да була алмый. Һәм безнең гаиләдә шулай. Минем ирем идеялар бирә, һәм мин аның үзем аның булышчысы дип саныйм. Һәм бу форсаттан файдаланып, бөтен хатын-кызларны якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйм. Һәм хатын-кызның көче аның йомшаклыкта дип саныйм. Иратларыбызны үстерик, канатландырыйк. Безнең илебезнең ирләре көчле булса, безнең илләребез тыныч була дип уйлыйм. Алланың рәхмәте яусын. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Алим әфәнде, Эльвира ханым, хактан да бик матур чыгыш. Татар милләте ул һәр вакытта үзенең гаиләләре белән кичле булган. Менә сезнең монда гаилә эш бергә, менә безнең өчен зур горурлык. Бик зур рәхмәт. Алга барабыз. Сөз Оренбург өлкәсе Оренбург шәлләре оешмасы генераль директоры Эшмәкәр, Оренбург өлкәсенең Ак Калфак оешмасы җитәкчесе Альбина ханымга бирелә һәм аның төп чыгышы Оренбург шәлләре оешмасы мисалында авыл җирендә яшәгән халыкны эш белән тәэмин итү юллары. Хәерле көн. Хөрмәтле җыендагы катнашучылар, катнашучы милләттәшләребез һәм хөрмәтле безнең президент Рөстәм Нургалиевич. Хәерле көннәр. Сезгә татар дөньясының гаҗәеп тирән тарихи истәлекләрен сакланган Оренбург якларыннан кайнар сәлам алып килдек. Бүген без бик тә кызыклы, уйландыра да, яңа карашларыбызны арттыра да торган фикерләшү мәйданчыгында җыелдык. Биредә катнашучы һәрберебезгә бер-беребезнең эшләре дә бик тә кызыклы. Һәр елны безне очраштырып, фикерләшергә, аралашырга мөмкинлекләр тудырган оештыручыларыбызга ихлас рәхмәт. Бүген миңа шушы трибунадан чыгыш ясау мөмкинлеге бар бирелгән икән. Эшебез турында гына түгел, татар авылларында борынгы һөнәрләребезне, чын татар һөнәрләребезне саклап калуга оешмабыз, гаиләбезнең керткән өлеше турында берничә фикер җиткерәсем килә. Мин үземнең белгечлегем буенча фельдшерлык һөнәрен үзләштерсәм дә, кияүгә чыгып берничә ел үткәч ирем Фаил белән шәхси эшебезне ачып җибәрдек. Инде 2008 елдан Оренбург шәлчеләре оешмасы оештырып, аның җитәкчесе булдым. 17 елдан Оренбург шәлчеләре кулланучылар кооперативы идарәсе рәисе итеп билгеләндем. Бүгенге көндә әзер продукциябызны үзебез ясалган халыкка җиткерү өчен 4 кибет оештырдык, икесен кибет музей дип җиһазладык. Халык ара күргәзмәләрдә катнашабыз. Гарәп имерлекләрендә, Казакъстанда, Германиядә, Италиядә, Россиядә безнең Оренбург шәлләре бик югары бәя ала. Хыялыбыз тагында зуррак масштабларда эшне оештыру. Бөтен мөмкинлекләр дә бар. Иренмәскә генә кирәк, ялкау гына булмаска кирәк. Беренче шәлемне бәйләгәндә миңа 6 гына яшь иде. Бу һөнәр орлыгын бала чактан ук минем каләбемә әбием белән әнием салды. Һәм хәзер шул орлыкларның җимешләрен татыйм дип сөенәм. Без гаиләбез белән авыл яшәсә ил яши дигән гыйбарәне алдыбызга максат итеп яшибез. Шуңа күрә дә оешмабызда эшләгән 100 кешенең 86 кулдан бәйләүчесе
Оренбург өлкәсенең төрле татар авылларыннан. Минем фикеремчә, бала чактан ук һөнәрне тирәнтен үзләштергән очракта гына зур нәтиҗәләргә ирешергә була. Шуңа күрә дә үз һөнәребезне балаларыбызга өйрәтүне, аны югалтмыйчак, буынга тапшыруны үз максат итеп куйдык. Бүгенге көндә Сакмар районы Татар Каргалысы авылы, Саракташ районы Рәдүт авылы, Переволодск районы Зубачи авыллар мәктәпләрендә шундый безнең һөнәрчелеккә өйрәтә торган сыйныфлар оештырдык. Анда 7 яшьтән алып 14 яшькә кадәр 47 бала шөгыльләнә. Алар арасында 2 егетебез дә бар. Ул инде егетләрне дә кызыксындырып өйрәнәләр икән. Бу безгә кичкенә булса да җиңү дип уйлыйм. Сыйныф атнасына 6 сәгать эшли. Аларның иң яхшы белгеч осталар өйрәтә. Балалар өчен шималны, эш коралларын, укытучылар өчен хезмәт хакларын да үзебез түлибез. Шәлне бәйләүне генә түгел, бу һөнәрнең бөтен процессын үз куллары белән эшләп карыйлар балалар. Мамыкны юалар, тарыйлар, ирлиләр, җипне әзерләгәч миллиметрлык ягызга бизәкләр төшереп бәйли башлыйлар. Үзебезнең Оренбург шәлчеләр предприятиесенең дебет мамык эшкәртү цехына сәяхәтләр оештырабыз. Бу сәяхәт балаларга бик тә ошый инде. Чөнки алар зурлар белән бер рәттән дебетне тетәләр, юып, буяу серләренә төшенәләр. Шимал эшкәртүнең яңа ысуллары белән дә танышалар. Машина белән җеп ирләргә өйрәнәләр. Энә дә тота белмәгән балаларның бүген шәл уртасы гына түгел, шәлнең матур итеп, читләрен оста итеп бәйләп утырулары безне бик шиксез куандыра инде. 2016 елда мине бөтен дөнья татар хатын-кызлары Ак Калфак иҗтимагый оешмасының Оренбург өлкәсендәге бүлекчәсендә җитәкче итеп куйдылар. Бу инде миңа татар авыллары, андагы милләтебез, балаларыбыз, яшьләребез, хатын-кызларыбыз белән эшләү өчен өстәмә йөкле икәнен аңладым. Аллага шөкер, бүгенге көндә өлкәбезнең 16 татар районының 14-ндә оешмабызның бүлекчеләре ныклап эшли. Һөнәрләребезне саклау һәм кайтару йөзеннән күп эшләр башкарыла. Барсын да әйтеп тормыйм инде, ләкин буларны кызыксындыру өчен, балаларны кызыксындыру өчен шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел дигән бәйгендә отышлы булуын әйтеп китәсем килә. Россия халык сәнгать промысллары ассоциациясе әгъзасы булып торганлыктан теләгем иң сәләтле балаларны Мәскәү шәһәрендә үтә торган Молодые дарования дигән конкурска алып барып катнаштырырга. Яңа уку елыннан шундый ук сыйныфлар арттыру, халык белән үткәрә торган чараларны киңәйтү максат итеп куябыз. Алла бирсә, барсы да барып чыгыр дип уйлыйм. Без инде әлеге эшләребездән бик канәгать. Чөнки бернигә карамастан эшкуарлар гаять мөһим бурычларын үти. Татар авылларын саклауга үз өлешләрен кертәләр. Безнең мамык шәлләр исә нык җипләр кебек таралмасын өчен сала тормышын бәйләп тора. Оренбург өлкәсенең горурлыгы булган шушы тармак хезмәткәрләренең бу төп теләге. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хәзер мин сүзне Татарстан Республикасы Балтач муниципаль районының шәхси эшмәкәренә Гөлсем ханыма бирдем. Аның төп темасы авыл яшәсә ил яши. Рәхмәт итегез. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле җыенда катнашучылар, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевич. Без бүген бик тә үзенчәлекле, абруйлы җыенда катнашабыз. Залга тормышыбызны әйдәп барырга, үзе яшәгән төбәкнең әйдәманы булырга тиешле халкыбызның булдаклы уллары һәм кызлары, эшмәкәрләр җыйналган. Җыенда президентыбызның хөкүмәт әгъзаларының катнашуы, җыенда катнашучыларга зур өметләр баглануын күрсәтә. Шуның эчендә мин бу җыенда катнашуыма бик тә шат. Конгресс тарафыннан оештырыла торган мондый очрашу беренчесе генә түгел. Ул очрашуларның һәрберсе гаять зур әһәмияткә ия. Әнә шундый әһәмиятле форумга җыелганбыз икән, минемчә сөйләшүне эшмәкәрлекнең үстерү кысаларында гына алып бару урынлы түгел. Без инде ул стадияны үттек. Булдаклы, уйлый һәм уйлап гамәл кыла белә торган кешегә бүген эшмәкәрлекне булдыру һәм үстерү өчен шартлар җитәрлек дип саныйм мин.
Егетләребез чыннан да уйланалар. Нәтиҗәдә эшмәкәрлекнең нәтиҗәлелеген һәм эффектлыгын нык итеп үстерү юллары табыла. Районыбызда бүген комплекслы кооперация алымы практикага кирип бара. Кайсыдыр авылда, мәсәлән, күп итеп терлек асраучылар, ит җитештерүчеләр бар. Икенче бер авылда үзебезчә борынгы халык рецептлары нигезендә колбаса ясау, казылык җитештерү осталары бар. Ә инде бу продукция һәр кайда үтемле көтеп алына. Сату бәясе дә отышлы. Күп итеп каз, үрдәк, күркә асраучылар белән алардан каклаган, киптерелгән, ыстанган кош ите җитештерүләр арасындагы кооперация шуның тагын бер отышлы мисалы. Билгеле, проблемалар бар һәм булачак. Аларны хәл итәргә, хәл итү юлларын эзләргә кирәк. Әмма минем бүгенге сөйләшүне башка ясылыкта күрәсем килә. Сүзне бүген ничек итеп эшмәкәрләрне урыннарда киң җәмәгатьчелекне актив, нәтиҗәле эшкә тартып, урында тормышны яңартучылар итәргә, яңарыш двигательләре итәргә дигән аспектта алып барырга кирәктер. Эшмәкәрләрнең урыннарда абруе да, мөмкинлекләре дә зур. Алар белән халык та, җитәкчеләр дә исәпләшә. Әнә шул абруй мөмкинлекләрне, конкрет урындагы проблемаларны урында хәл итүдә файдалану җитеп бетми әле. Югыйсә республикабыз җитәкчелеге тарафыннан бик күп матур инициативалар үткәрелә. Һәр елы без мәгънәле бер исем астында уза. Һәм шушы юнәлештә хәтсез, игелекле эшләр башкарыла. Республика күләмендә бик актуаль социаль программалар эшли. Аларның нәтиҗәсен без үзебез җирлегебездә дә ачык диябыз. Сугыш ветераннарын һәм аларның туклалган җәмәгатьләрен фатирлы итү программасын гына алыйк. Минем әнием ягыннан булган Мифтахетдин бабам йортыннан сугышка 6 ир-ат чыгып киткән. Аларның 4-се кире әйләнеп кайтмаган. Менә шушы нигездә ветеран йорты төзелүне авылдашлар улларны кайгыртуына түгел, ватан азатлыгы өчен шәһид булганнарга һәйкәл буларак кабул иттеләр авылымның түбәнешендә. Яки менә авария хәлендәге тораклардан котылу программасы. Авылыбызны ямсызлап торучы сельхозтехника заманында салынган бараклар, тиешле яшәү шартлары булмаган бараклар сүтелде. Һәм 12 авылдаш гаиләбез 2018 елны яңа фатирларда каршылады. Мондый мисалларны дәвам итәргә була әле. Бу бит бер авыл җирлегендә авылларны үстерү федераль программасы, яшь гаиләләрне фатирлар белән тәэмин итү, авылларга юллар төзү, чиста су кебек күп программалар авыл кешесенең тормышын яхшыртуга юнәлдерелгән бит. Кешене шулай ук менә монда утырган барлык авыл эшмәкәрләрендә туган авылы үстерә. Шулай булгач туган авылыңны үстерү, аны дөньяга таныту, шушы авыл үстергән күренекле шәхесләр, эшмәкәрләр бурычы булып чыга. Без барыбыз да аңлыйбызмы моны? Үз ишебезгә бикләнеп кенә яшәмибезме? Минем кабатлап шундый сорау бирәсем килә. Ә менә ул игелекле программалар урында әйтик, кичкенә генә бер авылда урындагы мөмкинлекләр кысаларында үзенең дәвамын табамы? Карелия авылы борынгы чордан зур байлар, эшмәкәрләр авылы булып танылган. Шушы авылдан чыккан Усмановлар, Юнысовлар Казанның иң абруйлы, иң атаклы байлары булып тарихка кергән. Казанның үзәгендә без һәр адымда аларның игелекле эшләренә юлыгабыз. Казанның иң борынгы мәчетләрен, мәдрәсәләрен алар төзеткән. Әлеге мәчет мәдрәсәләр алар хисабына яшәгән. Алар ятим караусыз балалар өчен, мөселман балалар өчен дөньяда беренче приютны Юнысовлар төзеткәннәр һәм аларны үз хисапларына эшләткәннәр. Казанда югышлы авырулар таралган чорда махсус бина сатып алып, мөселман авырулары өчен хастаханәләр оештырганнар. Алар өчен табиблар, шәфкать туташлары тапканнар. Шулай ук үз хисапларына тәэмин иткәннәр. Әлеге изге җаннарның игелекле эшләре рус байлары өчен үрнәк итеп күрсәтелгән. Аларның игелекле эшләрен санап бетерерлек түгел. Алар узак еллар Казан татар ратушасына җитәкчелек иткәннәр. Туган авылларында онытмаганнар. Менә бүген менә шушы изге традицияләр дәвам итәме? Без әнә шул ерак бабаларыбыз истәлегенә турлыклымы? Бүген дә бит һәр авылдан диярлек шунда туып, үсеп, читтә яшәүче, зур эшләр башкаручы күренешле шәхесләр, эшмәкәрләр бар. Аларның һәр берсенең туган авыл өчен зур игелекләр кылырлык мөмкинлекләре бар. Мин аларның һәр берсенең
туган авылларында, bu кешеләрне үстергән авылларында матур итеп үз йортын булдыруларын теләр идем. Ял вакытларында, ял көннәрендә мөмкинлек булганда, гаиләсе белән шунда кайтсын, туган җир тойгысын яңартсын иде. Балалары тирән тамырларының кайда икәнен күреп, шушы җиргә бурычлы икәнен аңлап үссен, табигать шифасын сеңдерсен иде. Монда утыручы эшмәкәрләрнең һәм инде Казанда яшәүче эшмәкәрләрнең, Мәскәүдә яшәүче эшмәкәрләребезнең Казанда, Мәскәүдә, чит илләрдә фатирларыбыз бар бит. Нишләп әле менә шушы ук безнең эшмәкәрләрнең, безнең үстергән авылларыбызда фатирлары, аларның матур авыл йортлары булмаска тиеш. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, референдум уздырып, шуның нәтиҗәләре белән туган төбәгебезне төзекләндерү өчен тупланган акчаларны 4 мәртәбә арттырып, республика бюджетыннан кайтару инициативасы өчен барлык авылдашларым исеменнән сезгә олы рәхмәтемне җиткерәм. 1 сум, 4 сум булып үзеңә кайтсын әле. Кайда акчаны шулай эффектлы итеп эшләтеп буласың? Бу безгә бик кирәкле программа. Авыл халкы баштарак бу эшкә шикләнебрәк караса да, нәтиҗәләрен күргәч бу программада бик теләп катнашабыз. Uzun гомерле булсын ул. Яңадан менә монда инде дәүләт тарафыннан акча бирелеп эшләгән программалар турында мин күбрәк әйттем. Менә хәзер берничә сүземне акчасы шушы эшмәкәрләр белән эшләгән эшләргә юнәлтәсем килә. Менә күптән түгел генә мәктәпнең 100 еллыгын үткәрдек декабрь аенда. Бу мәктәпнең 100 еллыгына бик әйбәтләп әзерләндек. Җомга көнне башланды, шимбә көнне бетте. 2 көн бәйрәм иттек. Беренче районыбызда Казанның 1000 еллык исемдә мәдрәсәсе эшли. Шушы мәдрәсәне битергән барлык Нурма Кариле авылларыннан бөтен кешеләрне җыеп, укытучыларыбызның зират каберләренә барып, дуалар кылып, менә шушыны оештырдык җомгага кадәр. Җомга вакытында имамнарыбыз мәктәбебез өчен дуа кылдылар, гыйлем, дөньяви белем һәм дини белем буенча вагаз сөйләделәр. Икенче көнне инде 140 кешегә әзерләнгән табын мәктәп ашханәсендә. Анда инде пенсиягә чыккан барлык укытучылар, мәктәбебездә 2 ел гына, 1 ел гына эшләп киткән укытучыларны да барысын җыйнап, матур итеп аларга истәлекле бүләкләр биреп, монда да 2 имамыбыз катнашты. Коръән табыны итеп, аларның истәлекләре белән уртаклашып, шундый матур мәҗлес булды инде. Обедтан соң клубка төштек. Клубта инде укучыларның кул эшләре, тарих буенча выставкабыз һәм инде очрашуның үзебезнең мәктәпне битергән укучыларның официаль өлеше булды. Менә монда район администрациясе эшләде, үзидарә эшләде, мәктәп эшләде, детсад эшләде, колхоз эшләде. Яңадан Ак Калфак оешмасы катнашты, китапханә катнашты, клуб катнашты, хатын-кызлар оешмасы катнашты. Менә күпме оешма, монда чыккан акча бөтенесен, Аллага шөкер, үзебезнең мәктәпне битергән эшмәкәрләр бөтенесен үз үсләренә алдылар. Менә үз мәктәбеңә булыш дигән программа ялт итеп, бөтен халыкны җыйнап, шундый зур бәйрәм итеп, шундый матур итеп эшләде. Нишләп менә бу программа безнең үз туган авылыңа булыш дигән программа эшләмәскә тиеш? Әйдә менә кабул итек андый программаны, сорыйк республикабыз җитәкчеләреннән. Минем күптән күңел турында йөрткән бер хыялым бар. Кичкенәме ул, зурмы, һәр татар авылында көчле рухлы, эшлекле авыл халкын үз тирәсенә туплый һәм игелекле эшләргә күтәрә ала торган мәхәллә булдыру. Безнең җирле үзидарәгә 6 авыл керә. Кайсын гына карап бетерсеннәр. Һәр авылның үз хуҗасы булырга тиеш. Минем туган авылым Кариледә аның 10 елдан артык эшләп килүче башлангычы бар инде. Бу авылда башкарган игелекле эшләр дә хәтсез. Беркемне дә борчымыйча үз кешебез белән үз хисабыбызга авылның һәр йортына табигый газ керттек. Һәрбер йортка чишмә суы китердек. Авылның урамнарын төзекләндердек. Мине татар авылларындагы зиратларның хәле бик борчый. Үз авылыбызның зиратын нигезле итеп чистартып, тәртипкә китердек. Бу эш дәвам итә. Бу эштә бөтен авыл халкы бикләп катнаша.
Күптән түгел генә авылыбызның күп гасырлык тарихын архив документлары нигезендә тәфсилле итеп бәян иткән Кариле Кара Иле исемле зур китап бастырып чыгардык. Менә бу китапны да башлап йөрүче эшмәкәр булмаса, гади авыл кешесе генә моны эшләп бетерә алмый. Чөнки һәрбер архивка бардың, анда акча кирәк. Һәрбер документны сатып алырга кирәк. Менә моның башлангычында без ятарга тиешбез. Шушында утырган кешеләр ятарга тиеш. Һәм инде һәрбер нормальный авылның аның тарихлы китабы булырга тиеш. Менә яңадан бер матур гына әйбер. Шушы эшмәкәрлекнең аның да нигезендә эшмәкәрлек ята. Рамазан айларында ифтар мәҗлесе турында. Безнең иң беренче елларда, мондан бер 15 еллар элек, авылда без я мин үткәрәдерем, һәм бер тапкыр мәчет үткәрә торган инде. Мәчетләрдә ифтар мәҗлесләрен. Бүгенге көндә безнең менә 3 ел рәттән инде хәзер 15ләп йорт берләшә, урам булып берләшәләр дә. Рамазан айының беренче көненнән башлана ифтар мәҗлесләре, ахыргы көненә кадәр хәтта сыешып та бетә алмыйбыз, ахыргы көннәрне утсар күрше җыйналып, менә шулай итеп ифтар мәҗлесләре ишабыз. Монда инде мәчетнең оягын атлап кирмәгән яшь киленнәр дә керә, бөтенесе мәчетне дә күрәләр, ишен дә күрәләр. Авыл гөрләп тора, менә шуның кадәр матур була инде Рамазан аенда Карилендә яшәү, тагын да менә татар икәнебезне, үзебезнең матур яшәүебезне күрсәтә алабыз дип әйтәм. Безнең авылыбызны бик матур төзек, аның безнең авылыбызны бик матур төзек, аның тәрбиятын ямьле итәсебез килә. Чөнки бу тормыш матурлыгы дигән сүз. Шуны да әйтеп китим. Безнең авылша бөтен Россияны иңләп үтә торган тарихи Себер юлы уза. Моннан илнең әллә кайда төбәкләреннән көн сайын йөзәрләгән машина уза. Безгә карап алар татар халкының тормышын, яшәешен бәялиләр бит. Минем фикрем, дәүләт биргәнне генә көтеп утырырга түгел, авыл җәмгыяте авылның күп проблемаларын үзе хәл итә ала. Хәзер авылларда мәчетләрнең роле бик зур һәм үсә бара. Шуңа күрә мин көчле рухлы, зур эшләргә сәләтле мәхәллә дип сөйлим. Һәр авылга тирән белемле, халкыбыз әйткәнчә, йөрәкле, көчле, үз фикерен үткәрә белә торган имам кирәк. Ул динебезне өйрәтсен, әхлак тәрбиясе бирсен, мәктәп мәдәният мәсьәләләрен аңласын һәм аларны шишәргә ярдәм итсен. Мәхәлләнең җитәкчесе булсын, мәхәлләсе белән акча эшли алсын. Акчалы мәхәллә кирәк. Бүген инде шундый егетләр бар, әмма аларның статусы тәгаенләнмәгән. Булган егет әле мин санаган эшләрне рәхмәт шиңенә эшли алмый бит. Аның яшисе, гаиләсен туйдырасы, балалар үстерәсе бар. Имамның эшмәкәр егетләрнеке шикелле яхшы йорты, яхшы машинасы булсын. Аның сүзе үтсен, ул халыкны, халык аны бер сүздән аңларлык булсын. Һәм иң әйбәте, шушы кем мәхәллә хуҗасы, ул имаммы, башка кешеме, ул дин мәнфәгатен, үз мәнфәгатьләрен үстен күрсен, авылдашлары мәнфәгатен, авыл мәнфәгатен, ул инде шулай ук үз мәнфәгатеннән үстен күрергә тиеш. Менә шул вакытта гына мәхәллә яшәячәк безнең. Менә шул вакытта авылның үз хуҗасы барлыкка киләчәк. Авылның сыздандырып торган проблемалары да үз вакытында уңышлы хәл ителәчәк. Бу мәсьәләгә дәүләт игътибары кирәк. Чөнки һәр авылда үзенең көчле рухлы хуҗасы булмаганда, дәүләт инициативалары, программалары бер вакытта да көтелгән нәтиҗәне бирмәячәк. Авыл җәмәгатьчелеге, бигрәк тә эшмәкәрләре, дәүләт җитәкчелегенең көче һәм инициативасы белән мин бу мәсьәләне тормышка ашырып була дип саныйм. Форсаттан файдаланып татар конгрессына, диния нәзарәтенә, хатын-кызлар җәмгыятенә, хатын-кыз буларак бигрәк тә ак калфак татар гаиләләре, мөслимә хатын-кызлар иҗтимагый оешмаларына ихлас рәхмәтемне ирештерәсем килә. Безнең эшебезне җанландыруда, нәтиҗәлерәк һәм мәгънәлерәк итүдә аларның булышлыклары бәя биреп бетергесез. Безнең яшәүебезнең девизы шундый булырга тиеш. Гомереңне шәм яки лампа кебек тик бер өйне яктыртуга сарыф итмә. Кояш кебек һәр тәрәзәгә нур иңдер. Һәр барчагызга уңышлар телим, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мәсім ханым менә бик дөрес мәсьәләләр күтәрде. Әлбәттә, һәр авылның тарихы булырга тиеш. Менә күрсәттеләр китаплар, мин күрсәтмә бирдем. Бу авыллар турында передачалар эшләргә телевидениедан. Бу авыллар турында гына түгел, кешеләр турында күренекле шушы авылдан чыккан кешеләрнең турында сөйләсәң, ул бик
тарих турында да, башкасы да бик кирәк. Икенчедән, мин сезнең белән риза, һәммәбез, кемдер авылда туган, әгәр дә сезнең нигезегез юкка чыга икән, ул бит инде аннан соң нәрсә дигән тарих. Шуңа күрә эшмәкәрләрнең генә мөмкинлеге бар бер нигезне сакларга, шунда кайтып йөрергә, һәм мәктәпкәме, авылгамы ярдәм күрсәтергә, аннан беребезнең дә акчасы да кимеми, рәхмәттән башка, саваплы эшләүдән башка, мәчеткә бераз булышырга. Әлбәттә, мин сезнең белән риза, мәчетләрдә бик оста, халык ярата торган имамнар булырга тиеш. Безгә бу укыту мәсьәләләрен, бүтән мәсьәләләрне карарга кирәк. Шуңа күрә сезнең чыгышыгыз бик эчтәлекле, бик урынлы. Кул чабыйга әле матур итеп. Бик зур рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич. Хөрмәтле милләттәшләр, кичә хактан да без барыбыз да Әлки районында булдык. Һәм беләбез инде анда ике бер туган Шәйхетдиновлар хуҗалыкларга бик тырыш эшләр, уникаль бу күренеш безнең өчен. Алар ике аерым фермалары бар, шунда эшләр. Иң мөһиме, менә шу ике безнең милләттәш 200-дән артык эш урыны оештырып, бүгенге көндә халыкка эшләргә мөмкинлек бирәләр. Менә biz әйтәбез инде төп мөнәсәбәт, эшмәкәрләр җыелдык, нәрсә белән хактан да без халкыбыз өчен эш урыннары ясыйбыз, һәм аларга үзләренең эшләргә мөмкинлекләрен биреп, хезмәт алып, авылда калырга шундый мөмкинлекләр бирәбез. Шуңа күрә менә без инде карадык, алар сөйләделәр, ләкин без менә пленумга хәзер аларның берсен, Дамирны чакырыр идек, һәм аның төп чыгышы авылның социаль-икътисади нигезенең булдыру эшмәкәрлекләрнең роле дигән чыгу була. Рәхим итегез. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, хөрмәтле президиум, чакырылган кунаклар. Мин Дамир Әсгать улы Шәйхетдинов, Әлки районы егете. Әлки районы Түбән Әлки урта мәктәбен тәмамлаганнан соң 1989 елда югары белем алу теләге белән Казанга килдем. 1994 елда Казан авыл хуҗалыгы институтын уңышлы тәмамлаганнан соң туган якларга юл тоттым. Максатым иң беренче туган якта эшләү, яшәү иде. Эшмәкәрлегем 1995 елда башланды. Баштан Газель, аннары озак үтми КамАЗ алу бәхетенә ирештем. Шул машиналар белән төрле урыннарга, авылларга, хуҗалыкларга продукция, икмәк ташый башладык. Казакстан төбәгеннән бер туган абыем Альберт белән авыл хуҗалыгы өчен бик кирәк булган К-700 тракторлар алып кайттык. И каршыбызда гаражда ремонтлап аны сата башладык. Әкрен генә эшебез китте. К-700-ны безнең Түбән Әлки авылы бик күп сельхозтехника булгач, К-700-ны белә торган эшмәкәрләр бар, эшчеләр бар, шулар белән әкрен генә кызык килеп чыкты. Без аны Казакстаннан алып кайттык та сатып, сүтеп 4 КамАЗ белән алып кайттык та ит тараттык та иртә белән торып чыксак, турда сап-сары бөтен бөтен авыл халкы килә дә көтү куалар да, карыйлар. Biz bu нәрсә бу К-700-лар алып кайттык дип, шуннан күрә безнең шул башлап китүебез шулай килеп чыкты. Түбән Әлки авылында урнашкан сельхозтехника оешма таркалганнан соң, хуҗасыз калмасын дип, бу оешманы үзебезгә сатып алырга булдык. Бүгенге көндә бу биналарда бертек саклау складлары, бертек киптерү, көнбагыш мае сугы цехлары, сөт кабул итү пункты, бетон заводы урнашты. Шуларда 100-гә якын кеше эшли. Эшләүчеләрнең 70% яшьләр безнең. Атак авылыннан, күрше авыллардан, чит төбәкләрдән юк, үзебезнең район җегетләре эшли. Безнең Әлки районында шуның хәллек бай эшчеләргә, шуңа бик тырыш халык эшлибез дә, безнең җитәкчеләребез дә белә инде турында. Әлки районында районыбыз, авылыбыз киләчәге минем бик борчый. Шуннан чыгып, ярдәм кирәк булган фермерларга булышырга тырышам. Мәсәлән, Әлки районында 2 ферма якка бастырдык. Берсе Түбән Калчурында, икенчесе күрше Әхмәт авылында, Нурлат районында, Әлмәт авылында 100 баш сыергач капиталь ремонт ясадык. Чирмешән районы Лашман авылында капиталь ремонт ясадык. 8 районда Әлки, Спас, Нурлат, Аксубай, Чирмешән, Яңа Чишмә, Лаеш районнарында 68 ответ хранениега 68 суыткыч куйдык. Алар Ковров шәһәрендә Фрешфилд фирмасы җитештерелгән. Ә инде Түбән Әлки авылына күчсәк, анда да күп эшләр эшләдек. Мәсәлән, авылның мәчетенә капиталь ремонт ясадык.
800 метр асфальт, 500 метр бетон юллар салынды. Сіз үзігіз де кеше келгәч күрдегіз инде безнең күпме хезмәт түккәнне. Ел сайын Сабантуй бәйрәмнәре оештырабыз. 2017 елда Түбән Әлки урта мәктәбенең 100 ел юбилеен уздырдык. Шундый матур иттереп, шундый зур бәйрәм килеп чыкты ул. Инде искитмәле булды ул. Авылыбызда 2 миллионга сумга төшкән хоккей мәйданы бастырдык. Шунысы шатландыра. Анда 50 яшьлек иратларда хоккей уйнарга чыгалар. Бүгенге көндә анда һәр көн диярлек хоккей ярышлары үтә. Һәр елны яңа ел бәйрәмнәре авыл уртасында бик зур чыршы бизибез. Яңа ел төнендә төрле авыллардан җыелган халык рәхәтләнеп бәйрәм итә. Шундый матур иттереп үтә ул безнең. Анда аны безнең горкысы да бар, матур иттереп безнең клубтагы кызларда бик матур эшләр. Алар шундый матур уеннар оештырып бик матур үтә. Мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Беренчедән, кешеләрне шатландыру үзе бер бәхет. Икенчедән, тулы гаиләм, хатыным, балаларым бар. Минем бизнеста иптәш Гүлнара бик каты булыша. Без бер малай, 2 кыз тәрбиялибез. Киләчәгемдә өметле малаем минем КФУның бизнес-информатика факультетында укый, әти исән булсак, үзем миндә кайтырмын, миндә булышырмын дип тора. Икенчедән, яратып бөтен барлыгымны биреп эшли торган эшем бар. Эше барның ашы бар ди халык, эшләп яшим. Кешеләргә кирәклегемне тою, яшәү мәгънәсе бирә. Әйе, мин бәхетле кеше, сезгә дә шундый ук бәхетләр телим. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, безнең сезгә бер зур үтенечебез бар. Кичә кунаклар килде дә сорау бирәләр, менә авылыгызның мәчете бармы? Мәчет бар. Суның тыягында, анда ләге буламы? Булмый. Ничек инде булмый, машиналар белән булмый. Анда безнең 38 ел тәмам назад тимирдән басма ясалган инде ул хәзер аварийный состояниедә. Без абый белән инде барабыз да шул күпергә карап торабыз, барабыз да күреп карап торабыз. Бөтен эшне эшли алабыз, но күпер төзи белмибез. Шуңа күрә бик зур үтенечебез инде авыл халкы да бөтенесе безнең авылда 280 хуҗалык, 807 кеше яши, бер сатылырга йорт юк. Йортлар дефицит дип табарбыз. Балалар мәктәп тулы, балалар бакчасы тулы. Ул авыл матурая көннән-көн ямләнә, но күперебез юк. Зинһар өчен булышыгыз инде безгә шул күперне төзергә. Инде без инде аны Фатвалишкә дә барып карадык, кая гына барып бәрелмәдек, булдыра алмадык. Сез булдырсагыз гына. Аннары Замиргалич бер көнне Турцияга барып кайттым. Андагы мин Турциядә су барда, ташлар барда, урман юк икән белә идем инде. Но мәкәрлек, шуның хәтлек развитый анда менә шул средний, мелкий, зур бизнес, менә шундый искитмәле Стамбул тирәсендә карап кайттык. И без бер кафега эләктек бер авылда. Ул кафе үзе оештырган инде, үзенең музее бар, бер 50 метр может булганыгыз да бардыр. И иң матур җиргә үзенең фотографиясыннан без Ирдаган белән үзе төшкән фотографиясы бар. Мин хыялланып утырам. Мин әйтмәм дә дигән инде. Рөстәм Нургалиевич, мин сезне менә әйтегә урыслар әйтмешли, вживую беренче тапкыр күрәм. Теге менә үзем хыялым бар. Теге тезеләсе күпердә икәү безгә Дамир әфәнде, күпер елга инешегез киңме? 18 метрга дитргә була. Без аның где-то бер ягы 18 метрга, бер ягы 9 булса, уртада подпоркасы бар инде аның. То есть аны 20 метрга хәтле була инде. 20 метр. Ике яклымы яки бер яклы? Бер яклы да җитә безгә. Бер яклы җитә. Легковой машиналарга бездән да защитлар куябыз да. Абый белән дә сөйләштек. Күпергә хәтлек җыяу җиргә машина белән барырга. Бөтенсе дә бергә? Җиңел машинага. Җиңел машинага. Мен инде бар хыялым бар, шул мәйтәм бул күперне тизгәч, бергә эшәү басып, фотографияга төшеп, үзебезнең эштә иң матур җиргә шул фотографияны куясым. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Кичәге эшендә рәхмәт, шундый килеп, матур иттереп килдегез, матур иттереп киттегез. Безнең Әлки районы шаугыр килеп торды инде. Без инде шул хәле шатландык. Теге абыйга әйтәм, абый кичә шундый рәхәт, теге геройлар буен кул тирләп утыра. Шуңа күрә бик матур булды. Килегез, аралашыйк, сөйләшик. На самом деле безнең сөйләшәсе күп сүзләр күп, эшмәкәрләр алар аралашырга тиеш. Ул бит инде без бу менә монда утырып или бу эшкингә Казанга килеп или каядыр барып бер нәрсә дә югалтмыйбыз. Табышлар гына күп булачак. Безнең Үшінші кені Астраханьнан үш егет келгеннер да сіз бойынша сөйлешеміз инде. Дамир, а почему вы так хорошо живете? Мы там, знаете почему? У нас президент сильный, как в рекламе. Мы там республика сильная и народ работящий. Мы там, у нас если один человек гараж 6-метровый построит, сосед обязательно 7-метровый сделает. Поэтому мы везде как бы и процветаем, и как бы все про нас знают. Бик зур рахмат барыгызга да. Исән сау булыгыз.
Менә суны да ішіп кетті бар, бір-біріне де бар. Көпір де тізі, су да ішірттің, Бұлғыра. Yolçular var mı bizden bunda, yok mu? Mintrans var mı? Yok. Lenar. Mana fotografiyaga birga tushasiz endi, ko'pir yasaysiz. Bu yil ko'pir yasaysiz. Yaxshi, seriyashtir. Бекзор рахмат, Рустам Нургалиевич, хактан да егетләрне ныктырыш, авылларны ныктырыш, сезнең ярдәмегез, безнең ярдәмебез бик вакытлы булар. Алла бирсә, бекзор рахмат. Ул чагында алга барабыз, тагын чыгышка мин сүзне хәзер бирим. Курганнан килгән, Курган семена фәнни җитештерү агрохолдингы директоры, советы рәисе, икътисади фәннәр докторы Исламов Марат әфәндегә, игенчелек тармагын үстерү Курган семена фәнни җитештерү агрохолдингы тәҗрибәсе. Исәнмәгез, хөрмәтле президент, форум делегатлары. Я буду говорить по-русски. Уважаемые коллеги, мне сложно говорить, так как здесь хорошо, красиво выступала женщина, она просто уникальна. Немножко расскажу о своей фирме, о научно-производственном агрохолдинге «Курган семена». Мы занимаемся селекцией зерновых, зернобобовых, семеноводством зерновых, зернобобовых и масличных культур, производим растительное масло, муку, занимаемся элеваторной деятельностью, зернотрейдингом. Имеем 23 тысячи гектаров пашни, емкости складские под зерно 250 тысяч тонн, 800 работающих, из них 14 научных сотрудников, 4 доктора наук, 6 кандидатов. Расположено наше производство в 9 производственных объектов в 8 районах области, и нынче 18 марта, так совпало, в день выборов, нам исполняется 30 лет. Мы разработали своим научным центром оригинальную систему региональную семеноводства, адаптированную к рыночным условиям, ведем собственную селекцию, первичное семеноводство, занимаемся агротехнологией. Наш объем производства и реализации семян высших репродукций 20 тысяч тонн ежегодный, потенциальная возможность 40 тысяч тонн. Поставляем семена в более чем 30 регионов России, Казахстан, Монголию. По данным Минсельхоза России мы являемся лучшей частной семеноводческой компанией России. Участвуем в работе международных семеноводческих сетях КАСИП и СИМИД. Являемся авторами 13 сортов. Мы разработали оригинальную влагосберегающую технологию для условий засушливых. У нас современная посевная и уборочная техника, вся она обеспечена навигационным оборудованием. Технологические процессы находятся под автоматизированным контролем. Имеем сельхоззавод по производству 20 тысяч тонн семян, протравленных, инкрустированных и законтаренных в емкости от 50 до 1000 килограммов. Наш агрохолдинг является площадкой для обучения. Ежегодно мы проводим День семеновода, День полисеменовода, который посещает более 500 человек. Провели за эти годы 5 научно-практических конференций и семинаров. Нынче будем проводить 6-ю научно-практическую конференцию, посвященную 30-летию научно-производственного агрохолдинга «Курган семена» под эгидой также Минсельхоза России. Занимаемся производством растительных масел. Производственные мощности наши по переработке 45 тысяч тонн, суточная 150 тонн, это по сырью. Емкости хранения масла 1500 тонн. Производим муку на современном автоматизированном мельничном комплексе. Годовая производительность 16,5 тонн, суточная 55. Имеем элеваторные мощности, 2 линейных элеватора, Курганский и Варгашинский. Собственные железнодорожные пути, которые позволяют ежедневно отгружать до 50 вагонов. Приемка в год у нас порядка 200 тысяч тонн, 500 тысяч тонн комплексы ежегодный грузооборот. В год мы отгружаем до 3000 вагонов. Имеем собственный вагонный парк, 30 хопперов зерновозов, 15 зерновозов автомобильных. Занимаемся зернотрейдингом, за год отгружаем порядка 100 тысяч тонн зерновых, ежемесячно порядка 8 тысяч тонн. Поставляем продукцию в Уральский федеральный округ, европейскую часть России. Имеем награды, 15 золотых медалей всероссийских выставок «Золотая осень», 13
региональных премий нашего земляка, академика, почетного Терентия Семеновича Мальцева. Являемся базовым предприятием Курганской сельскохозяйственной академии имени Терентия Семеновича Мальцева. Мы включены в реестр ведущих научных организаций России. Имеем свою корпоративную культуру. Это собственный гимн, флаг, лозунг, логотип, газета и интернет-сайт. Не могу не озвучить здесь свой лозунг, или наш лозунг. Качественные семена, стабильные урожаи, стабильные и высокие урожаи, богатая Россия. И финансовые показатели. За прошлый год наша консолидированная выручка 2,2 миллиарда рублей, рентабельность 12%, объем инвестиций был вложен в производство 220 миллионов рублей. Ну а сейчас я хотел бы перейти к сути своего доклада и рассказать о роли семян. Зачастую это недооценивается. Семена – самый дешевый фактор в получении стабильных, высоких урожаев с хорошим качеством. Только при посеве качественными семенами районированных сортов можно получить наибольшую отдачу от удобрений и агротехники. В этом случае мы получим урожай с низкой себестоимостью и наивысшую прибыль. При посеве некачественными семенами ни один агротехнический прием не поможет устранить потери, если даже вы позолотите почву. Качественные семена районированных сортов стоят на первом месте по формированию урожая. Их доля составляет более 40%. Семена по этому показателю обходят удобрения. Доля удобрений в урожае составляет максимум 35%. Чтобы быть успешным, надо семенам уделять особое внимание, соблюдать сортосмену и сортообновление. И мы рекомендуем сеять семенами не ниже 3-й репродукции. Если будете сеять семенами низких репродукций, то не получите тот эффект от семян, о котором я говорил выше. Почему? Потому что в семенах с годами накапливаются болезни, идет расщепление, засоряются сорняками и вредителями. В результате теряются урожайные свойства. Мы поставляем семена от Калининграда до Сахалина и Камчатки, в Казахстан и Монголию. Нынче будем отгружать в Киргизию. Наши семена на российском рынке по качеству и цене конкурентоспособные. У нас элита стоит в зависимости от культуры и сорта от 12 до 16 тысяч рублей за тонну. Наши семена славятся своим качеством благодаря тому, что мы, в отличие от других семеноводских фирм, работаем в первичном семеноводстве по классической схеме. Да, это сложно, тяжело, но зато мы имеем очень качественные семена. А это имя – это рынок. Сорта, с которыми работает наш агрохолдинг. Пшеница мягкая, яровая мягкая, Омская 36. Сорт номер 1 в России среди яровых мягких пшениц. Отличается высокой пластичностью, засухоустойчивостью, формирует высококачественное зерно. Среднеранний, устойчив к неблагоприятным природно-климатическим условиям. Районирован по Волго-Вятскому, Средневолжскому, то есть и в Татарстане, Уральском, Западно-Сибирском регионах и в Республике Казахстан. Пшеница Тобольская, высокоурожайный, засухоустойчивый сорт. Районирован по Уральскому, Западно-Сибирскому и Восточно-Сибирскому регионам. Среднепоздний, отлично выдерживает июньскую засуху и за счет растянутого периода всхода колошения, во время которого и формирует интенсивно корневую систему. Урало-Сибирская, сорт интенсивного типа, районирован по Волго-Вятскому, Средневолжскому, это также Татарстан, Уральскому, Западно-Сибирскому, Восточно-Сибирскому регионам, а также в Республике Казахстан. Максимальная урожайность в производстве 67 центнеров. Сорт устойчив к засухе, полиганию, болезням, имеет повышенную устойчивость к неблагоприятным факторам среды, обладает высокой озерненностью колоса и сохранностью стеблестоя, формирует высококачественное зерно. Урало-Сибирская 2, новый сорт, будет предложен рынку к реализации под урожай 2019 года. По сравнению с сортом Урало-Сибирска имеет более короткий период вегетации, вместе с тем обладает более высоким потенциалом урожайности. Слова большой благодарности от татар, проживающих за Урале, вам, Рустам Нургалиевич, за оказанную помощь в сумме 5 миллионов рублей на ремонт областного культурного центра татар. Ремонт будет завершен к 1 июля. Кроме того, вами был нам подарен автобус. Он нам очень был нужен. В декабре у нас успешно прошли дни татарского просвещения, и к нам приезжала делегация во главе с вице-премьером, министром образования Фатлиховым. Летом с 14 июля у нас при поддержке президента Татарстана Миниханова
Рустама Нургалиевича и губернатора Курганской области Кокорина Алексея Геннадьевича будет проходить Всероссийский сельский сабантуй в районном центре Армелево. И для проведения этого праздника из бюджета Курганской области на обустройство райцентра и праздничной площадки выделено 44 миллиона рублей. Чакырган için рахмат. Сау болыңыз. Рахмат өзіңіз. Давай, яқшы етіп сабантуйны әзірләгіз. Мына нешек эшлисез җирдә, как работает на земле, так же и сабантуй, чтобы хороший был. Мы постараемся, Рустам Нургалиевич. Действительно, для Курганской области это большая честь и огромная ответственность. Да. Спасибо вам за это. Да. У вас губернатор молодец, он очень заинтересован, поэтому ваша поддержка нужна. Рахмат сізге. Ну и спасибо, что я имел возможность выступить и рассказать о нашей фирме. И я вам, Рустам Нургалиевич, передам наш каталог работы нашей. Бик зур рәхмәт, Марат әфәнде. Хәзер мин сүзне Татарстан Республикасы Әгерҗе районының крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Сахипов Илшат әфәндегә бирер идем. Аның төп чыгышуы Әгерҗе районының Ямурза авылы мисалында татар авылын саклап калу чаралары. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, Марат Готович, килгән кунаклар, барчагызга да Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Менә шушы чыгышка мин җыенга конгресс җыелышына уже 5-нче тапкыр килүем. Беренче тапкыр чыгыш ясадым 14-нче елда. Үзебезнең эшләгән эшләребез турында сөйләдем, авылны саклау буенча нинди чаралар күрүебез турында сорадым. Без Әгерҗе районының Ямурза авылында бер олы семья булып яшибез. 2 малай, бер кыз үстердек. Алар тормышка чыктылар, тормыш кордылар. Авылда өзебез бер яшибез, бергә яшибез. Хәзерге бүгенге көндә 9 онык үстерәбез. Әле Алла бирсә бу соңгысан булмас. Аллаһы Тәгалә сәламәтлек бирсен аларга, и балалар бәхетен тагын арттырырга мөмкинчелек бирсен. Бер җылны кызым кияүгә чыккачтан кияүдән интервью алырга килгәннәр сорадылар. Карас иләрешкән җиллары ничә бала алып кайтырга җыйнасы дигәч, кияү уйлап та тормады, 7 диде. Кыздан сорадылар, кыз риза диде. Ягадан кияүдән сорап, нишләп 7 санын әйттегез дигәчтән, минем әтиемнәр 7 булган диде. Менә шушы фикердә яшәп, авылыбызда эш оештырабыз. Иң беренче без барып кайттык. Шыгырдан, Урмай, Тукай авылларын карап, монда халык ничек яши, халыкның бик нык диндә икәнлеген күреп кайтып, иң беренче минем бу чыкты фикер улы малай улым Илнурдан, ул башлап йөрүчеләрдән булды. Шулай итеп авылны дингә чакырып, авылны дингә тартып, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә тырышып, шулай итеп эшлебезне дәвам итә башладык. Сөйләдем инде беренче чыгышымда авылның мәктәбен ремонтлап чыктык дип, садик ачтык авылда, мәдрәсә төзедек, мәчетне ремонтладык дидек. Дәрше алга таба карап, без халык өчен тагын нинди файда китерә алабыз дигән фикерләр килеп башка. Әйбәт фикерләр килә икән Аллаһы Тәгаләдән. Фәрештәләр аша, начарлар шайтаннан килә диелә. Нашы килгән әйбәт фикерләребезне туплап, җыелышып, сөйләшеп, киңәшләшеп, тагын бер чара узгарырга уйладык. Авылыбызда мөселман садик ачып җибәрдек. Бу ел беренче генә җыл эшли. Монда безнең укытучыларыбыз бар, тәрбиячеләребез бар, педагогия белемле хатын-кыз, намаздагы хатын-кыз, и тәрбиячеләр бар, ошатучылар бар, и гыйлем бирүчеләр бар. Авылыбызның Аллага шөкер бүгенге көндә гарәпчә сөйләшә белә торган, любой гарәп белән бергә уртак фикер урташа тартыган укымышлы хәзрәтебез бар, аның җәмәгате бар. Тагын бер хәзрәтебез бар, аның җәмәгате бар. Безнең Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән авылда мондый мохтаҗлык юк. Хәзер дини безнең төп талабыбыз балаларга әдәп, әхлак дәресләре бирү, кешеләр белән аралашу, улуларны хөрмәт итү, и бер рәттән алар берсеннән берсе ярыша Коръән сүрәләре җатлыйлар.
Минем 6 яшьлек оныгым 30 сүре жаттан белә хәзер. Әле мин намаз укып 8-9-ны гына беләм. Bir künni uşunu aldı, abisi babana Kur'an okuyup kuşatara degəçdən Kur'an kitabını açtı da ortasından Garip aksenti bile şiist aytıp Kur'an okuyor. Olubuz, onugubuz Kur'an yatlay. Mine şuşu işlerimizni işleybiz, iyi biz, biz uluybiz. Bizge Allah'ı Teala bizim işlerimizden razı bulur miken deyip. Bizim oğlumuzga kirgen çağında elinip dura bir ulu plakatka yazılıp Allah'ın Kur'an'daki sözleri. Onda bik matur etip, bik anlayışlı etip etilgen. Oğullarda, şehirlerde yaşayışlar, iman getirseler, takva bulsalar, biz göklerden hem jirden bereket ışıkların aşarız deyip etken Allah-u Teala. Mine şuşu sözlerge toyanıp nasıl eytesim kile, bizim oğulda sonғы yıllarda başlangıç mektepte 2 klasqa bir okuyucu, ili bütün mektebine 1-2 okuyucu bulatırgan şaklar var. Bugünkü günde Allah'a şükür başlangıç mektebimizde 10 bala okuyor. Mektepke şaklı yaşta oğlumuzda 30 bala var. Mine bizim oğlumuzga da Allah'ın bereketi ine başladı deyip suyunabız. Oğlumuzun kileşegi var. Biz şu kileşekini göz altına gidip suyunup Allah'ı Teala'ya şükürler etip işlerimizni uyuşturup işlerimizni alıp barabız. Bir şunday hal buldu. Benim oğlum uşağında 2. klasta okuyuydu. Ben bir basuda doğru gelip agrafiyonun basuğundan kuzaklı bir şak jeyip koydum da üstlerge boşattım, abisine ettim, ılıklar kısa boşatırsın dedim. Kirgen Ferhat, abisi bir şak bile söylemakçı bulgan, onu olgan da bir kuzakını oşkan da sırayı başlagan, babay koydan jeygan bana. Abisi etken basudan, ol basunun kocasından rüksat sırap jeygan mı bu bir şakını deyip sıragan. Abisi aptırap kalıp etken indi basuda bağış durap duralmagandır indi oğlum degen. Oşkan bırşağında oşamayacak, kuzağını oşamayacak koyup, abi bu mina haram, min haram oşamayayım deyip çıkıp gitken. Mine biz hali ulu yaştaki kişiler, yani bir uylap da bitirmedik. Bolaşağı nişik bereke şağında tizilektere, nesleşlerge yarı, nesleşlerge yaramay. Ulanı ülgençe unutmay, hatırında kalavı. Ben de hatırda aninin üretken oyatları, sürelerin hatırlayayım. Mine şulay etip biz Allah'a şükür bizim oğlumuzga hadır indi güçlenip koyta başladılar yaşamayalar. Bizim oğlumuzda bağlarga takvalık boyunca, edep, ahlak boyunca dürüst etip terbiye bir mümkünçülüğü var diye bildi. Yaşamayalar güçlenip bu şeylerini ola başladılar. Darı bir Rus simyası güçlenip koytkan bizim oğulga da soruyorlarken oğul kişisi kızık soracağım bitindi o. Siz Rus kişileri nişlep Tatar oğulunu soyladığınız digeçtin, onlar matur etip anlatıp etkenler sizin oğulunuzda 5 vakit ozan etilip meşittinizde namaz okula, sizde imanlık halık yaşayı, şunun için koyduk degenler. Mine şuşunday hallerde Allah'a şükür, Allah'ı Teala'nın bilgenine, bizni anlağanına şükür etip, matur etip işlerinde uyuşturup yaşayız. Bizden 2. tarmak bizim Solağış oğlunda. Onda bizim igençilik, terlikçilik, bugün sıkında 251 baş terliğimiz var. 1000 hektar yer işkertemiz, 100 baş tohum sıyırımız var subhanallah. 5-6 yıl bizim anda pseyimiz de yok. Şöyle etip 25 baş kalmak sıyırımız var. Başlarda igenler üstleri, başlıklar üstleri, şişeler üstleri, şunda şükrlenemiz oğul hocalığı bilen. Bunda bizim kanişine oğul, kıyın oğul, bu oğulumuz. 1870'te, 1919 yılda bu oğulda yaşayan 700 hocalık bulgan bu oğulda. 3811 kişi yaşayan. Mine bir asır şurada oğul 5 bitti. Uzgan yıl, 3. yıl şu oğulda bir balada tutmadı. Biz bu oğulga doğru şöyle etip şükrlenirge uyluyuz. Allah birse, Allah'tan nasip etse. Oğulga jardam eterge tırışıp, hadirgi vakitte bizim hadiretlerimizin de vagallar bir otnağa bir gün barıp kaytalar. Mine şuşu oğulunu edrekkine imanga şakırıp, takvalıkka şakırıp,
дөрес юлга бастырып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешеп, авылыбызны саклап калырга тырышабыз. Монда чыгыш ясаганнан кичәлектән файдаланып, Рөстәм Нургалиевич, мин бер соравым бар, бу авылга әзрәк кенә тәргиш булыр иде. Арендный программа дигән программа бар икән, илләр төзү буенча. Шуның буенча әзрәк безгә ярдәм итсәгез, бик рәхмәтле булыр идек. Без шуның өчен калган эшләребезне үзебез эшләп, ярдәм итеп авылга, бу авылны да саклап калуга бик зур өлешләр кертеп, шулай итеп яшәр идек. Менә шушы чыккан чыгышымнан тагын минем мөрәҗәгать итәсем килә. Минем алда чыгыш ясаган ханым да бик матур итеп әйтчеләде. Менә эшмәкәрләр, ул бит Аллаһтан килгән сәләт һәрберегезгә. Ул сәләттән дөрес итеп файдаланырга кирәк. Ул сәләт нигезендә сез үзегезнең нинди исә үсешкә җитешәсез. Бар зәкят дигән. Бик ул диннең бер баганасы, ислам диненең. Пәйгамбәрбез әйткән, әгәр дә бар дигән бойлар, бар мөхтаҗлар, бар гыйлемлеләр, бар гыйлемсезләр. Гыйлемлеләр гыйлемнәрен таратмасалар, бойлар зәкатларын мөхтаҗларга бирмәсәләр, бу авыл, бу өлкә, бу төбәк битүгә таба бара дигән. Менә шуның өчен авылыбыз һәрбер эшмәкәрнең үзләренең туган авыллары бар. Үзегезнең зәкатыгыз хисабыннан шушындый эшләр белән эшләп булышсагыз, эшләмәгән мәчетләрегез эшләп китсә, Аллаһ Тәгалә бу авылга бәрәкәт ишекләрен ачар иде. Халыкка рәхмәтле булыр Аллаһ Тәгалә. Аллаһның рәхмәте белән авылларыбыз тургызайыры, күркәм хәлгә килер иде. Шундый безнең үрнәктә миңа монда чыгып булган бик чиргә дә ярамый иде нигезендә. Бүтәннәргә үрнәк булсын дип, әзрәк кенә булса да үзләрендә шундый нәрсәләр эшләсеннәр дип сөйләдем. Шуның өчен сез дә булдырган чаклы шундый эшләрегезне эшләсәгез, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп, эшләрегездә уңышлы гына яшәргә насип итәр иде Аллаһ. Бик зур рәхмәт, Илшат әфәнде. Хөрмәтле милләттәшләр, менә безнең 10 җитәкче шундый киң итеп чыгышларын ясадылар. Хактан да президентыбыз Рөстәм Нургалиевич әйтте, регламент буенча. Ләкин чыгышлары шундый тирән, мәгънәле булгачтан мин рәис буларак инде монда регламентларны бик кысмадым, ләкин чыгышлар бик матур туры килде. Әгәр дә мөмкин дип тасагыз, без хәзер туктар идек. Безнең Рөстәм Нургалиевич президентыбызның әле бүтән совещаниелары бар. Шуңа күрә, әгәр дә мөмкинлек булса, Рөстәм Нургалиевичка чыгыш ясарга мөмкин биреп, аны сорар идек. Барыгызга да хәерле көн, бик зур рәхмәт. Менә шулай җыелырга мөмкинлегебез бар. Әлбәттә, һәммәгезнең ниндер тарихы бар, ниндер тәҗрибәсе бар. Бер-берегез белән аралашасыз. Безнең өчен дә бик мөһим. Сезнең белән сөйләшү, нинди мәсьәләләр борчый, ничек итеп ул мәсьәләләрне хәл итеп була. Менә һәрбер чыгышның эштәлеге бик зур. Менә мин уйлыйм, әле берничә чыгыш калды. Аларны ничектер чыгышларын алып, туплап, ниндер бер фикергә килү кирәк була. Бик зур рәхмәт, менә монда җитештергән товарларыгызны китердегез, күрсәттегез. Менә быел без халал тормышы турында шундый Казань саммит үткәрәбез. Бу ризык кына түгел, бу косметикада, бу укытуда, бу здравоохранение барсы да. Шуңа күрә менә монда күп кенә әйберләрне күрдек без. Аны безгә Россия күләмендә генә түгел, чит илгә дә чыгару өстендә эшләргә кирәк. Менә безнең Сабадагы коллегалар сөйләделәр, интернет торговля дигән әйбер бар. Һәр Америкада меңнәгән кибетләр ябыла. Хәзер интернет торговляга күчеп баралар. Шуңа күрә шушы юнәлешне без алсак, без үзебезнең продукция белән күп илләргә чыга алабыз. Нәрсә әйтәсем килә? Менә бу чыгышларның күбесе менә милләт турында, авыл турында, тел турында, дин турында бу мәсьәләләрне күтәрә. Әлбәттә, без сезнең һәммәгездә тормышта үзегез күрсәткән кеше, һәрбер үзегезнең авылыгыздамы, өлкәләрегездәме танылган кешеләр.
Менің әйтәсе сөзім шул, безне барыбызда безнең милләтнең киләчәге борчый, нишләрбез без, нәрсә була безнең белән. Менің әйтәсе сөзім шул, татар милләте өчен генә түгел, һәммә милләт өчен авыл ул нигез булып тора. Менә авылны саклый алсак, безнең республиканың күп кенә программа, менә 37 программа былтыр булды, быел 38 программа, күбесе аның авылга, авыл халкына, авыл кешесенә дип эшләнә торган программалар. Әлбәттә, без аны хөкүмәт хисабына гына эшли алмыйбыз. Монда эшмәкәрләр дә кирәк, төрле формаларын табарга кирәк. Менә бу самообложение дигән 1 сумга 4 сум бирү формалары да бүтән өлкәләрдә нинди юллары бар, аны эзләргә кирәк. Беренче чиратта менә ничек авылны саклау. Икенчесе, менә ул авылларда әгәр дә сезнең кебек эшмәкәрләр булмаса, эш булмаса, ул авылның киләчәге һәм тормышы юк. Безнең телебезне саклау өчен безгә үзебезнең телебез белән үзебез кулланырга тиеш. Менә бүген күп кенә чыгышлар татарча булды, бик зур рәхмәт. Васил Гаязов бераз ялгышыбрак әйтте, сукалау түгел. Кемнең нинди мөмкинлеге бар, җае бар, ул татар телендә чыгыш ясады. Аннан ялырга ярамый. Кемнеңдер мөмкинлеге булмаган шушы телдә сөйләшергә. Безгә һәммәбезгә дә тырышырга кирәк, өйрәнергә, шушы юлны үтәргә. Кыска гына булса да, әгәр дә чыгышлар татарча булса, әйбәт була инде. Шуңа күрә сез бит безнең үрнәк. Менә татар халкының иң булган җегетләре. Әгәр дә сезгә карап бүтәннәр дәген үзгәрәчәк. Әгәр дә без үзебезгә, үзебезнең телебезне кирәк дип таба алмасак, кемгә кирәк ул? Шуңа күрә безгә беренче чиратта үзебезгә кирәк, күрсәтергә кирәк. Ничек итеп Разил Валеев кадәр барбыр сөйләп булмый. Үзең булдырганча матур итеп үзеңнең фикереңә әйтә алсаң бик әйбәт. Ну, кайсыдыр сүзләрне белмәсәң, урысча әйтсәң дә барыбыз да урысча аңлыйбыз. Теләгебез булырга тиеш. Менә шуңа күрә авыл тормышы, авылда эшли торган кеше бөтенләй икенче, андагы гаиләләр икенче, балалар эшне яратып үсә, эш күреп үсәләр. Һәм менә сезнең кебек үрнәк кешеләрне безгә күрсәтергә кирәк. Менә мин әйттем бит инде, менә беренче чиратта татар авыллары турында программа передачалар булырга тиеш. Монда ТНВ гына түгел, менә безнең ВГТРК да бар, Татарстан эчендә. Икенчедән, тагын кайда? Бөтен җирдә дә мәктәпләр юк. Мәктәп булса да, менә бу татар телен өйрәтү мәсьәләсендә без бүтән өлкәләр белән эшләргә риза. Но анда укытучылар кирәк. Безгә укытучылар әзерләргә кирәк. Әгәр дә сез монда Татарстанга безнең педучилищеларга үзегезнең кешеләрегезне ибәрсәгез, без аларны кабул итәрбез һәм укыту процессларына ярдәм итәчәкбез. Анда бит кеше ибәрә алмыйбыз. Шуңа күрә сезгә үзегезгә карарга кирәк. Ничек итеп шушы татарлар яши торган авылларда, җирлектә бу тел өйрәнү мәсьәләсен хәл итү. Аны бергәләп без оештыралабыз. Иң уңае менә безнең мәчетләрбез. Татар имамнары булган мәчеттә безгә менә ул мәсьәләне оештырырга кирәк. Шуңа күрә мәчет ул дин генә түгел, әле ул безнең гореф-гадәтләр һәм башка мәсьәләләр хәл итә торган урын. Шуңа күрә бу әйбергә игътибар бирергә кирәк. Икенчесе, барысында эшләргә була, акчасы эшләп булмый. Шуңа күрә, әгәр дә сезнең бизнесыгыз әйбәт барса, әгәр дә табышыгыз булса, әгәр дә закатны вакытында тапшырсагыз, дөрес итеп ул дөрес юлда кулланылса ул акчалар, әлбәттә без күп кенә эшләр эшли алабыз. Шуңа күрә менә мондый безнең җыелу формасы ул бик яхшы һәм без шушы сөйләшүләрне ничектер бер урыс әйтмешә итоговый документ, бер резолюциягә чыгып, нинди әйберләргә игътибар бирү, нинди өлкәләр белән ничек эшләргә. Без бит менә үзебезнең вице-премьер ул
дәрәҗәсе булсын өчен кайсыдыр өлкәләргә барганда шушы безнең Татарстанның вәкиле, ул Конгресс татар менә безнең Ринат Закиров, инде хөкүмәт тарафында менә Шахразиев. Шуңа күрә без бу мәсьәләләрне аңлыйбыз. Кайбер чакта безнең яктан да ниндер этәргеч кирәк. Шуңа күрә без бу мәсьәләгә игътибар бирәбез. Әлбәттә без ул мәсьәләне сездән башка хәл итә алмыйбыз. Без менә сезгә нигезләнәбез. Менә сез үзегезнең тамагыгыздан гына түгел, сез анда күп кешеләргә эш урыны да оештырасыз, налог та түләйсез, мәчеткә дә ярдәм итәсез, авылга да ярдәм итәсез. Шуңа күрә менә сезгә таянып, киләчәктә дә менә шулай җыелып, ничектер Татарстанда әгәр дә менә бюрократия бар икән, сезгә ниндер мәсьәләгез бар икән, сезгә ярдәм күрсәтеп, менә бу укыту мәсьәләләре, дин әһелләрен әзерләү мәсьәләләрендә без ярдәмне күрсәтәчәкбез. Һәм шулай барыгызга даган эшегездә уңышлар, матур итеп балалар үстерергә. Иң мөһиме менә безнең татар саны артырга тиеш. Шуңа күрә һәммәгездә бу мәсьәләгә зур игътибар бирегез. Вы должны быть примером. Күп балалар булсын, бәхетле булсыннар. Шуңа күрә демография мәсьәләсенә дә игътибар бирергә кирәк. Тагын бер әйтәсе сүзем бар. Менә тормышта иң мөһиме тынычлык. Әгәр тынычлык була икән, бизнеста була, балаларны да үстереп була, бүтән мәсьәләләрне планлаштырып була. 18 менә сайлау көне. Шуңа күрә бу сайлауларны матур итеп үткәрергә кирәк. Россия дөнья күләмендә үзенең сүзен әйтергә тырыша. Әлбәттә, ул күп кешеләргә, күп илләргә ошамый. Менә әгәр дә ахыргы президентның чыгышын тыңласагыз, ул аны җипләп сөйләп бирде. Шуңа күрә шушы эшләр Россия көчле булырга тиеш. Россия эшенә бер кеше дә тыгылырга тиеш түгел. Шуңа күрә көчле лидер кирәк. 18 көнне без дөрес итеп сайлауны үткәрергә тиеш. Шуңа күрә мин сезгә мөрәҗәгать итәм. Минтимер Шәриповичның әйткән сүзләрен ишеткәнсездер инде. Ул безнең иң аксакал абзыйыбыз. Шуңа күрә менә сезгә дә мөрәҗәгатем шул. Сезгә һәммәгезгә дә зур рәхмәт, уңышлар, килгәнегез өчен, күрсәткән хезмәтегез өчен, тырышлыгыгыз өчен сезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич. Илебезнең төрле төбәкләрендә яшәп, халкыбыз мәнфәгатьләре өчен күп хезмәт куйган, авыл хуҗалыгын үстерүдә һәм эшмәкәрлек өлкәсендә зур нәтиҗәләргә ирешкән милләттәшләребезгә республикабызның бүләкләре тапшырыла. Шуңа күрә игълан итегез. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә зур өлеш кертүе һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Әлки муниципаль районы Түбән Әлки авылының шәхси эшмәкәре Шәйхетдинов Альберт Әсгать улына Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале тапшырыла. Авыл хуҗалыгын үстерүдәге казанышлары һәм намуслы хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре мактаулы исем Әлки муниципаль районы Түбән Әлки авылының шәхси эшмәкәре Шәйхетдинов Дамир Әсгать улына бирелә. Татарстан Республикасы Президенты буйрыгы нигезендә татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен шәхси эшмәкәр Киров өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрәт иҗтимагый оешмасы әгъзасы Әсгатҗанов Ринат Рәшит улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Урал Агротехсервис җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры, Башкортстан Республикасы Татар Конгрессы Төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы Зарипов Рәсим Миңнефәрит улы бүләкләнә.
Курган өлкәсе Татар конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары, шәхси эшмәкәр Морадимов Газинур Гомәр улы бүләкләнә. Загот сервис җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры, Башкортстан Республикасының Татар конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы Нәфиков Вилсур Марат улы бүләкләнә. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте, татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Бөтен дөнья Татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды директоры Зиннатова Сария Файзылхак кызына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Бүләкләнешләрне тагын бер алкышлык котлыйбыз. Әлбәттә, бу бүләкләр һәммәгезгә дә тиеш. Шират кына җитмәгән. Монда язучы менә Шәхразиев, шуңа күрә күпме язып бирделәр, шуның хәле кул куйдым. Сезне барыгызда уңышлар, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич. Хөрмәтле милләттәшләр, менә безнең 7нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләр җыенышының тәмамлыйбыз инде. Шуңа күрә безнең резолюциянең проекты бар. Әгәр дә сез каршы килмәсәгез, менә әйткән безнең теләкләр буенча Рөстәм Нургалиевич күп кенә фикерләр әйтте. Шуларны без язып кабул итәрбез. Бүтән фикерләр юкмы? Шуңа күрә мин моны кулларыгызны раслау өчен кулларыгызны күтәрүгезне соң кем риза кулларыгызны күтәрегез әле. Рәхмәт бик зур. Битарафлар, каршылар бердәм кабул иттек. Шуңа күрә шуны бергә Алла бирсә эшләрбез. Һәм без 2нче елга март аенда шушы сан белән барыбыз да җыелырбыз. Шуңа күрә темалар бар, практикалар бар. Менә без әйтәбез инде, яңа гына безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич 18 март турында әйтте. Әйтәсем килә. Безнең Рөстәм Нургалиевич ул Татарстан гына президенты түгел, бөтен татарларның президенты. Аның указы буенча без күп кенә өлкәләрдә булдык. Татар автономия җитәкчеләре белән очраштык һәм әйтәсем килә, Рөстәм Нургалиевич бөтен җирдә дә аңлау бар. Безнең татар халкы Россия буенча без 5 миллион халык яши. Шуңа күрә 18 март көнне үзебез, гаиләләребез, дусларыбыз, күршеләребез белән барып матур итеп сайларга тиешбез. Шуңа күрә мин тагын сезгә игътибар итәм. Ул безнең Милли шура президиумында да кабул иттек. Шуңа күрә Алла бирсә, барыбызга да тынычлык кирәк, барыбызга да өмет кирәк, барыбызга да шулай җыелып корылык кирәк. Шуңа күрә тагын бер кат бик зур рәхмәт һәм иң зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә үзебезнең президентыбызга Рөстәм Нургалиевичка 2 сәгатьтән артык монда булып, шундай матур сүзләр әйткән һәм безгә һәр вакытта да булган өчен бик зур рәхмәт.